sınıfçısı, Ujel Volost'una qaragan Yoğarı Şutay, bugünkü ismi Nöneger avlanda 1908-1917 yıllarda meşhit qoşunda medrese işlegen deyip verildi. Medrese mektep ise yukarı tihtağı bilim bilu учреждениесі bulup sanalar. Alarda dini dersler bilen fen yigitleri birge okutulgan. Ir yigitler bilen kız balalar ayırım okutulgan. Kız balalarga ayırım ileride dersler verilgen. Ir balalar ise yukarı işta Gabdül Hak Allah saldırgan. Döben işta Selahi Bay saldırgan taş medreselerde okugan. Molla bizge 2-3 yıl içinde Arap alifasını öğretti hem Kur'an'dan bir neçe dağayatla aldı. 15 malaydan bir-iki biz gene icikler okuy alaydı. Oku yazı için isterler yok, idenge tüzlenip okuy idip degan ma'lumat bugungi kunga qadar saqlanib qolgan. Ma'rifatchilikda olg'arish ana shunday qorong'ilikdan boshlandi. Büyük Oktyabr revolütsiyasının Avrora zalpı ozatlık tomon olup kelmegen bulsa, halk bek uzoq o'qiy olmagan bo'lar edi. 1917 yıldan so'ng Sovet hukumati mecburi to'lovsiz bilim beruvni kiritdi. Din saboqi o'qitiluv g'amaldan chiqarildi. 1918 yıldan avulda medrese o'rnina Sovetcha milliy maktab uyushtirilgan. U birinchi bosqich maktab deb ataladi. Onda birinchidan 4-chi sinfga qadar boshlang'ich bilim berilgan. 4 klassda 107 bola o'qigan. Mamajda 6 oylik kurslarni tamomlab qo'ygan. Bek ko'p o'qituvchilar o'qitgan. Maktab direktori Sayid Xadishin bo'lgan. Yıl. Turmuş denedi. İllik üstüş perspektivleri, sosyal hem ekonomik planlar, agronomlar hem mekanizatörler hazırlıyor. Hem başka burçlarını il üz üstüne alan. İlde hem şulay yok köpçilik, avul şirketinde oku yaza bilmevşilik, nadanlık, bunların barısının da üstüşüne zor kirde bulan. 1991 yılın 5 sentyabrinde BKPB'nin Güzel Komiteti başlangıç hem orta mektebi turunda karar kabul etti. 1934 yılda Tübek'te 7 yıllık tolu bulmagan orta mektep açu zarurluğu tuğa. Nilegerliler de, Şutaylılar da üzerinde zor mektep buluğun sileyip. Kengeship orta fikirge kile olmagaç, Soban toyunda 2 avulның атын çabıştırıga bulalar. Uzışta Şutay avulu adı жиңе. Hem 7 yıllık mektep Şutayda açılar. Nileger Kamzavod avullarında başlangıç bilim alu devam eder. Halk deputatlarının Şepiya rayonu Başkarma Komitetinin 29 aprel 1956 yılғы kararı negizinde Şutay 7 yıllık mektebi başlangıç mektebidir. 5, 6, 7 sınıf okuşları Nöger mektebine tuvandaki sebepler boyunca köşelirge. Nöger avlundan Şutay mektebine barıp 88 bala okusa, Şutay avlunda 28 bala bular. Nöger avlunda balalar sonu artuğu elip havanda közde tutulur. 1956 yıl. Nöger başlangıç mektebi 7 yıllık mektep etip özgertiler. 1961 yıl. Nöger 7 yıllık mektebi 8 yıllık mektepke özgertiler. 1981 yıl. Mektep Nöger orta mektebi etip özgertiler. Юбилей тантанасının açılışın söz Nöger Orta Mektebi direktörü Süleymanov Ayrat Abdülmaratoğlu'na verilir. Rahim etiniz. Hayırlı gün, muhterem okuşularımız, muhterem konaklar, okutuşular. Ruhsat etiniz,
шушы үзебезнең коллективысыннан, шушы матур бәйрәм белән һәммәгезне котларга, һәммәгезгә саулык, сәламәтлек теләргә. Без бүген кичәбезне мәктәпнең юбилей кичәсе дип атадык. Монда инде кызлар әйтеп үттеләр, бездә Нөгер җирлегендә белем бирү балаларга 8нче ел, 1908 елда мәдрәсәдән башланган булса, инде 18нче елда безнең беренче совет мәктәбе оештырыла. Безнең ниятләребез инде бу кичәне матур итеп үткән ел үткәрергә иде. Без мәктәбебездә бик матур, зур ремонт үтте. Ремонт үткәч матур мәктәптә шушы кичәне үткәрү ниятем бер елга калдырдык. Менә без бүген шушы кичәнең кунаклары, шушы кичәгә кунакларны чакырдык. Барыгызны да кабат шушы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек, килүегез өчен бик зур рәхмәт. Елдан артык тарихы булган Ненәгәр мәктәбе халыкның иң зур байлыгы, иң кадерле рухи хәзинәсе, туган телен саклап яши алган. Без татарлар, туган телебез татар теле. Без татар авылында тудык, татар мәктәбендә, татар телендә белем алдык. Мәдрәсә мәктәп шырында 1920 елларда мәктәптә башлангыч сыйныфларда барлык фәннәрдә татар телендә генә укытыла. Архив материалларыннан күренгәнчә, 1956 елдан башлап татар телен 13 мөгаллим укыткан. Алар махсус урта, югары белемле, үз эшләренең осталары. Араларында 30 елдан артык гомерләре туган телне укытуга багышлаганнары да. Иң яхшы укытучы наставник, укытучы эксперт грантын алучылар да бар. Татар теле һәм әдәбияты буенча фән олимпиадалары 1991 елдан гына уздырыла башлый. Шушы дәвр эчендә 55 район туры җиңүчесе һәм призеры, 9 республика этабы призерлары әзерләнә. Республикабызда татар телен тиешле югарылыкка күтәрү максатыннан 90-нчы елларда укучылар өчен төрле иҗади бәйгеләр, конференцияләр уздырыла башлый. Республика күләмендә Алтын каләм, Илһамлы каләм, Илһам чишмәсе, Илһам бәйгеләрендә җиңүчеләр булсалар, республика, Рәсәй күләм, төбәк-ара, халыкара фәнни-гамәли конференцияләрдә безнең укучыларга тирә-юньдә тиңнәр табылмый. 1970 елдан башлап татар теле буенча югары уку йортларында укучыларыбыз арта. 20 ел Казан Федераль университетында эшләүче филология фәннәре докторы, татар әдәбияты кафедрасы доценты, 1993 елгы чыгарылыш укучыбыз Юсупова Гафиятуллина Нурфия Марс кызын бирегә чакырабыз. Рәхим итегез. Мәктәптә алган Нурфия Марсында татар теле. Менә бу белемнәрегез сезгә докторлык эшен яклаганда да ярдәм иткәндер дип уйлыйм. Фикерегезне тыңлап үтәсез. Исәнмесез, хәерле көн, килгән кунаклар, укытучылар, укучылар. Сезнең барыгызны да иң беренче чиратта әлеге искиткеч зур бәйрәм, олы бәйрәм белән котлыйм. Эшегездә, тормышыгызда уңышлар насыйп булсын. Дөньяда нинди зур теләгегез бар, дөньяда нинди зур хыялыгыз бар, шул хыялны, өметне тормышка ашырып яшәргә насыйп булсын. Әлбәттә, докторлык диссертациясе яклау өчен мәктәптә алган белем генә җитми, профессиональ белем кирәк аның өчен. Әмма теләсә кемнең нинди генә урында эшләмәсен, нинди генә дәрәҗәгә ирешмәсен, һәр кемнең юлы, тормыш юлы нәкъ менә мәктәптән башлана. Чөнки мәктәптә аңа кеше булу өчен нигез белем салына. Биредә ул шәхес булып формалаша. Шуңа күрә мин әгәр дә инде ниндидер баскычка ирешкәнмен икән, бу баскычта һичшиксез минем туган мәктәбемнең һәм анда миңа белем биргән, монда араларында
bugün de var hele, bana bilim vergen okutuşlarının şundan da rolü istikkizdir. Hemen bugün de soklanıp, yaratıp, iske alan, elde sağınıp, iske alan mektepte okuyan yıllarına. Çünkü bizim klas o mektep tarihinde en şayan klas bulganlar, çünkü biz İgise Galimullinler klasında okuduk 31 bala. Dünyada bizden de şayan klas bulmanlar, ise bizim klas yetekçisi oldarga yerip görmez. Şuna göre lekin şahıs bulup formlaşkanımız iken her koysağız demek mektepnin rolü iskitkizdir. Mektepnin şahıs bulup formlaşıdağına tügül hatta milletini soqlauda, avulunu soqlauda da rolü iskitkizdir. Çünkü avul yaşayken, mektep yaşayken avul yaşayken, totar yaşay. Min studentlara da her vakit eken dünyada üç eyber var. Onlarını satıp alıp da bulmayı, onlarını satarga da yaramayı. Birincisi eti bileneni, onu bir kimde söylep almayı. İkincisi onun millet, dil, onu bir kimde söylep almayı, üstüleri bilen. Hem üçüncüsü tuğan yer. Onu da bir kimde üstüleri bile söylep almayı. Demek satada almayı. Şuna göre o her koysağızının bizge borçlu. Olga davada işinizde seminarınızda sorulmuşlar. Sile ele garman, sile ele. Silesen sin sili olasın. Gümüş dillerine, tuğan dilinin tarihın sen yazıp barasın. Sizlik aldığınızda mektepli türlü yıllarda tamamlanan okuşlarımız çıkışı.
Балтач муниципаль район башлыгы Нутфуллин Рамил Рәшид улына, Татарстан Республикасы экология һәм табигать ресурслары министрының беренче урынбасары, Татарстан Республикасының әйләнә-тирә мөхитне саклау буенча баш дәүләт инспекторы Шакиров Фаяз Фәнил улына бирелә. Рәхим итегез. Ничек булса да бик куанычлы вакыйга, Кыркат тарихны үткәнне барларга мөмкинлек бирә торган һәм инде монда килгән бар кешеләр нигездә шушы мәктәпнең укучылары үзләренең яшьлекләрен искә төшерергә, балачакка кайтырга һәм инде укучыларга үзләренең чырган кошларын барларга бер зур мөмкинлек бирә идем мин. Гомумән, Нинагар мәктәбенең тарихы бик бай. Инде тарихны монда күп чагылдырып үттеләр. Һәм шушы бай тарихта турылыкта булып, бу көндә дә бу мәктәп район күләмендә, республика күләмендә матур нәтиҗәләргә ирешеп эшләп килә. Һәм инде без ышанабыз, киләчәктә дә шушы төпле белем һәм тәрбия бирә торган мәктәп булып калыр дигән ышанычта торабыз. Гомумән, Нинагар җирлеге соңгы елларда электән дә инде һәм соңгы елларда да шактый зур үсештәр итә идем мин. Инде монда шулай кызыгы хуҗалыгында рөле бардыр. Шутай, Нинагар, Камзавод авылларын birləştirгән шушы хуҗалык Нинагар җирлегенең үсешенә шактый зур роль уйный. Һәм инде менә Нинагар мәктәбенең озак елларда үткән буйда мондагы яшәүче һәм эшләүче укучыларга да, яшәүче халыкка да, балаларга да зур мөмкинлекләр тудыра. Киләчәктә дә һәрберегезгә sağlık, selametlik, işlerimizde, turnuşlarımızda yıldan uğurluklar nasip olsun. Hemen bizde Ninagar Mektebi, Ninagar çiftliğinde avlu halkı üzerine yıldan sonra uğurlukları bile suyundurir diyen tilekte kalırız. Hemen de şuşu Ninagar Mektebi'ne, teksisine rahmet katıp kapşırdılar üstlendir. Değerli bir devam. Qonaqlar, hörmətli Ramin Rəşidovич, əvvəlbəttə indi hörmətli oxucularımız. Mən indi bik şadmın, indi şara ötkərilgəngə, biz mənə yalışmasam 100 yıllığı bulğandır, ötkərdik bu ayda qatnaşdım indi barayın. Bu bukvalni bir atnaylıkkən şu 100 yıllıqını ötkərgən şekilli, vaqt bik tez ötüb kitə. Mənə hər səxtəngə məngəş klubun zalına qarayım da, bik suyuniş tügülkən işini. Mən aytəbiz bir tuğan yaq sağındıra, tuğan yaq deyilər. Tuğan yaqını turunda, tuğan yaqının qadrin yaş barğan sayın bilədir kişi. Mənə 40 yaşdan kimirək yaşdagilar çitdən bunda, köpməgənə kişidir. Köbərək mənə ılıp akademiya otura. İndi bu şarağa, mən uylamamşa bik köp kişi qaytırğa teyiş bulğandır. Lakin mənə yaşlar bulmağı, bu bik aybət tügül. İndi özümüzün məktəbə kilgəndə, Ninagar məktəbinə kilgəndə, biz indi, mən özüm şəxsən hər vaxt şuşu məktəbdə oxuğanım bilən, şuşu məktəbdə tamamlağanım, umumən 96 yılda mən Ninagar məktəbinə qayıtıb oxuy başladım. Həm indi yazmış şulay yazğanğa Ninagar məktəbinə kilib eləyib,
Мында инде төпле билим алып, нәтиҗәле билим алып дип әйтим инде. Алуыма бик тә шатмын шушы мәктәптә укыганга. Нәгәр мәктәбе бүгенге көндә дә алга бара, менә фотографиядан инде может күпчелегез бүген булгандыр да, капиталь ремонттан соң Нәгәр мәктәбе гөрләп бара. Аның уку буенча нәтиҗәләре дә югары. Инде һәр вакытта монда параллель рәвештә спорт буенча да уңышлар югары булды. Бүгенге көндә инде менә Instagram буенча гел карап күзәтеп торабыз безнең мәктәп укучылары. Әле бер көнне Instagramга язганнар, кем алып барганын белмим, диплом тоттырганнар да безнең укучыбыз менә ничәнче урын дип сорап яздым, әйтәм, фамилиясы, исеме, отчествосы кем. Шуңа күрә мен андый булган нәтиҗәләрне исем, фамилия, отчествосын әле кем малай икәнен дә язсагыз тагы да әйбәт булыр. Бу бит инде горурлана торган әйбер безнең укучыларның андый нәтиҗәләре булуы. Инде тагын шуны әйтәм, менә институтка укырга кергән елларны мин аны 100 еллыкта тоже әйткәнем бугай. Мин иң әйбәт теге белемне инде менә Рүзилә апайымда утыра, математиканы шул хәлгә китеп, анда бит инде ниндидер лицейлар, теге яхшы анда шүртеп менә доктор наукалар укытмый торган мәктәпләрдән киләләр. Ләкин математиканы менә Нәгәр мәктәбен бетергән укучы хәтлек белгән кеше юк, бу инде теге университет түгел икән. Шушындый шәһәр мәктәпләрен бетергән балалардан да эффектлара файда, качественное образование биргән безнең укытучыларыбызга да кул чабып дип әйтәм. Аннары менә хәзер инде үзебез балалар үстерәбез. Тагы да шул балаларга карата Казан шәһәрдәге укытучыларның карата булган карашы да тагын үзебезнең менә авылга әйләндереп кайтара. Безнең мәктәп вакытында дип менә безнең укытучылар анда 2-3 дәрес битә, 5-6 хәтләре безнең белән алып, өстәмә дәрес биреп, занимация итеп, ул әтияне бит инде авылда кич белән хайван карыйда кереп ята, без укытучылар кулында. Хәзер инде әтияниләр дәрес хәзерли, әтияниләр теге олимпиадага утыртып алып бара, алып кайта. Бу шәһәр мәктәбе турында сүз бара инде. Авыл мәктәбендә шулай түгелде. Менә шундый эффектлы, файдалы, теге әйбәт, качественный белем биргән вакытта укыдык дип әйтәм инде. Инде гомумән инде республика күләмендә эшләгәч, мин үзебезнең авыл турында да әйтеп китәр идем. Безнең инде Нәгәр авылы элегелектән данлыклы авыл булган. Монда инде бүгенге көндә дә безне һәр юнәлештә менә хәзрәт инде чыгып үзебезнең авыл җегете. Культура өлкәсендә алсак та үзебезнең җегетләр. Спорт өлкәсендә алсак та безнең Татарстан чемпионнары. Бүген менә Радис Самиуллин Балташ районының абсолют батыры шулай ук безнең Нәгәр авылыннан. Югым бөтен юнәлештә инде элекке елда эшләгән менә Фагыйль абыйлар, Шафигуллиннар менә семьялары, Ахмет Хановлар семьялары, укытучылар нәселләре, безнең гомумән бөтен юнәлештә дә эшләгән данлыклы кешеләребез бар. Ләкин менә шуны кадерен белеп, тарихны белеп, бүгенге көндә менә шушында бу залда моннан 2 тапкыр күбрәк яшьләр кайтса, тагы да күңеллерәк булыр. Яшьләр шуның кадерен белергә тиеш. Бүгенге көндә авылыбызда менә гөрләп бара. Нинди матур, качественный мәдәният йортында утырабыз, ничек итеп ремонтланган. Мәчет эшли. Авыл урамнары әзме күпме? Инде бу әлбәттә халык ярдәме белән менә бу самообложение тарафыннан да зур ремонтлар һаман үткәрелеп тора. Гөрләтеп сабан туйларын үткәрәбез. Мәктәп гөрләп эшләп килә. Бүгенге көндә Татарстан инде ин алдынгы регион арасында Рәсәйдә, ләкин шушы Татарстанда да начар баручы, клублары эшләмәүче, мәктәпләре начар һәм башка колхозлары бармаучы җирлекләр бар. Бүгенге көндә менә Кызыл Ел колхозы без инде Нәгәр, Камзавод, Чутай шушында яшәүче халык шушы колхозда эшли. Инде эшләргә эш бар дип әйтәсем килә. Инде авылда торырга эшләргә эш булса, мәктәбе булса, менә бу концертларга чыгарга мәдәният йорты булса, инде киләчәге дә авылның бар дигән сүз. Инде авыл буҗагына килеп, яңадан әйләнеп кайтып, менә төрле юнәлешләрне әйтәм. Бүгенге көндә безнең авыл хуҗалыгына инде колхозга менә яңа комплекска президент килде. Президентның индидер территорияга китерер өчен анда эшләгән кеше нәтиҗәсе булырга тиеш бу җирлектән. Димәк, президент безгә килгән икән, безнең монда хезмәт куючы халыкның нәтиҗәле эше дә бар дигән сүз. Шуңа күрә менә без шуның белән горурланып яшибез. Инде менә тагын 120 еллыкта, 130 еллыкта
шушы кешеләрнең берсе дә кимемичә, безнең яшьләр өстәле тагы да зуррак коллективта каршы алырга язсын. Бик зур рәхмәт. Инде грамотаны кайтмадык, экология буенча грамоталарны күп бирдек инде, әзгенә Күчтәнәш мәктәп директоры. Тормышта һәр нәрсә кечкенәдән башлана. Бөртектән икмәк, нурдан кояш, кирпечтән өер. Белем һәр кешенең беренче китабыннан, әлифбадан башлана. Үсеп җиткәч нинди генә һөнәргә ия булсаң да, эшчеме ул, игенчеме, укытучымы, табибмы, инженермы, космонавтмы, беренче тапкыр укырга, язарга өйрәткән беренче укытучыңны онытмыйсың. Беренче укытучылар, алар башлангыч сыйныф укытучылары. Башлангыч сыйныф укытучысының бурычы баланың иҗади сәләтен үстерү, мөстәкыйль фикер йөртә алучы шәхес тәрбияләү булган һәм бүгенге көндә дә булып кала бирә. Үзләренең эш урыннарын шушы мәктәптә башлап, лаеклы ялга киткәнче, шушында укучыларга хәреф танырга, укырга, язарга өйрәткән беренче укытучыларыбыз, озайтылган көн тәрбиячеләребез бүген дә зур хөрмәткә ия. Укытучылар арасында республиканың иң яхшы укытучысы грантына, югары дәрәҗәдәге мактау кәгазьләренә ия булучылар да аз түгел. 1990 елдан башлап башлангыч сыйныф укучылары өчен фән олимпиадалары оештырыла башлый. Бүгенге көнгә кадәр 12 призлы урыныбыз бар. Соңгы елларда башлангыч сыйныф укучылары фәнни-гамәли конференцияларда да актив катнашалар. Мәктәптә татар теле туган тел буларак өйрәнелсә, рус теле 1924 елдан татар мәктәпләрендә дәүләт теле буларак укытыла башлый. Рус теле укытуга таләпләр зур, бала өчен ул чит тел. 7 еллык мәктәпнең беренче рус теле укытучысы Малмыждан Фәхретдинова Сәрвәр апа була. Ненегер татар авылы булганлыкта мәктәпкә укыту өчен рус теле укытучылары чит төбәкләрдән билгеләнгән. Статистикага күз салып, ул бик кызыклы. Рус теле буенча торып укыган махсус югары белемле укытучылар мәктәпкә 1970 елларда кайта башлый. Байрамова Вәзирә Ханаевна, Зарипова Люция Хабровна, Нуриева Әлфия Султановна. 1980 елдан үзебезнең укучыларыбыз Гарипова Зәлфия Даминовна, Сәмигуллина Әлфинур Хафизовна, Арбордан Шәйхетдинова Миләүшә Маликовна. Калганнары махсус урта белемле булып, соңыннан читтән торып укуларын дәвам итәләр. Рус теленнән олимпиада җиңүчеләре 42, республикада 1, Гарипова Дилә. 1990-91 уку елында призлы урыннар берәү, 91-2000 уку елларында 3 җиңүче 8 призер була. 2001-2010 елларда 5 җиңүче 5 призер, 2010-2019 елларда 11 җиңүче 14 призер булды. 1956 елдан чит тел немец теле укытыла башлый. Беренче чит тел укытучысы Мустафин Гали. 1960-71 елларда немец телен югары белемле Зарипова Люция апа укыта. Шуннан соң мәктәптә чит телләр укытылмый. 2000 елдан инглиз теле укытыла башлый. Беренче инглиз теле укытучысы Мортазина Сәрия Нуретдин кызы. 20 ел эчендә мәктәбебездә 8 инглиз теле укытучысы алмашына. Bir укучыбыз Әхмәтхан Мәшулпан КФУның инглиз теле факультетын тамамлады. Узган ел тагын бер укучыбыз Закирова Финзия КФУның Полинпаль факультетында укырга керү бәхетенә иреште. Бүгенге бәйрәмдә безнең чит төбәкләрдә яшәүче инде шактый олыгайган укучыларыбыздан да бәйрәм сәламнәре килеп иреште. Менә шундыйларның берсе. Хөрмәтле һәм кадерле укытучыларым, Менәүрә апа, Наил абый, хөрмәтле авылдашларым, кадерле хезмәттәшләрем, кадерле укучылар. Барыгызны да мәктәбебезнең 110 еллык юбилее белән котлыйм. Мәктәбебез һәм сезнең уңышларыгыз белән горурланам. Сезгә куйган олы хезмәтегез өчен зур рәхмәтләремне белдерәм. Һәр берегезгә дә ныклы сәламәтлек, бәхет, уңышлар телим.
Hürmet hem İngilizce dilekler bilen Nünöger 7 yıllık mektebinin 1961 yıl çıkarılış okuşusu, 1965 yılının 15 avgustundan 1972 yılının 25 sentyabrına kadar Nünöger 8 yıllık mektebinde Rus dili hem edebiyatı okutuşusu bulup işlegen Tataristan'ın ot kazangan okutuşusu, pedagogiya fenleri kandidatı Salih kızı Rauza Muhammedjanova. Biz bayram Selim Mektep şuşunda işteliklerge toğan bir ход aldık. Поздравляем с юбилеем. Желаем процветания школе, творческих успехов коллективу и отличных результатов. Низкий поклон нашим наставникам, Мнаваре Апа, Алкину Разиту Риязовичу и всем, кто нас учил и поддерживал. Добра вам и счастья. С уважением, Раиса Константиновна, Нина Александровна, Валентина Яковлевна. Bayram bilen kutlaw üçün söz rayonumuzun yaşayışına özünden zor ülüş ketken Tataristan Respublikası boyunca Rossiya Avul Hocalığı Күзәтчелеге жетәкчесе Ахметханов Фәрид Захирулланы чакырабыз. Рәхим итегез. Biz indi mında zalda oturgan hem bitmegen okuşlar şu Nünöger 8 yıllık mektebinde 2000'de 200 gün vakit veremiz. Her kadar şu 2000'de 200 gün içinde biz indi nerse üzleştirgenmizdir, nerse oturganmıdır, hem şu vakitte okuşların sonlamışı onların neresinde kadar oynaganmızdır. Şimdi eğer de bizim üçüşümüzden deyindir muayyen neticeler var iken, onda bizden tutkan okuşlarının her birisinin ulu hizmeti. Hatta bizler bu zamanda şey obligatorları bitildi. Onda mektepte stratejik hizmetler tanıyorlar. Bütün yardımcılar, mektep, sınıfçılar, hem de bütün tarafçılar bizge şey konuda bir şey eda yaparlar. Hem de başkalarının isimlerine hatırlamıyor. Hem de şu vakitte yıllardan sonra sağındırırken bizim mektebinin atı varıydı, aklı alıydı. Ana kapılar alıydı. Hatta şu at kası aldı. Buna mektep bitildi. Bu bitildi her birimizin, her kişinin durmuşunda, yolmuşunda en gerekli, en manalı şunday nerse eğitiminde. Gerekli yıllar, mektep yılları. Her birde hatırlayın, bir de hatırlayayım Alifa'nın adam başlap, yahut da bitirgenler. Her birde hatırlayın, bizim kutkanda, bizim vaktaydı Alifa'nın ahtırı Vağiziva'ydı. Vay bitti mi? Vağiziva kutluya. Hem de şunun ahırında biz her birimizde atlayan şiir de vardı. Onda şu emine Zulama da vardı. Kışkıştıgan şiir de vardı. Ondan sonra in ahire bitti vardı. Sabit'in burada öğrenilgen şiir vardı. Mürtte bir hatırlayın. Bu şiir ne yapaydı? Etkey olan kitapını taptı Sabit bir tatlı. İzden bir de bir yapısı, indi harf niyatlı. Bir gün şey işten vakit, Sabit bir şartlatıp, eti ve enisi duruşalar şak atıp. Gidersen, Kubidu, benim de yüzümünü sakladım. İşlegen vakitte paylaşırsam da, benim de avulda, mutlak mektepte, ondan sonra mutlak şarga, Heylensiz şartlaştım. Hemen de barıp taşı karşı geldi. Bolgan türlü yağı her halde bir şeyler salıp bıraksan ona yağı bir bırak bulgadır. Hürmetli dostlar, indi bu bölgesi bizde kutlanlar orada duyup da
Şimdi sizni rəncitkəmiz ikən, sizə şıdağın üçün bizə bilgənsin rəhmət. Buna ələ qarab bilən pek bizə. Ağaç məktəbdə var idi, ağaç məktəbinin gözündə Güləşdə Sulcaqda, onda Kuxta elbətlədiğimiz şeyhine katılan Kuxta'ydı. Aslında burasında ilk başta var idi, Navilamızda trankuvartil var idi. Ondan sonra Amarsın'dan Avrupa'ya trankuvartil var. Mesela baştan bunda var idi. Binen benler Fethli'yle. Bunun başında var idi, Avrupa'nın bufeti. Bizde 3 tinge gibi yapıyorlar. Anda yumuşak, barat rani, şu barat rani, sirat diye, bu sirat rani, birer şurubat rani sanılırsa. Yani onlarla joylu bunlar, hem de hiçbir joylu bunlar. Çünkü onlar bir de birer şurubatlar da bizim bir dine ekşideki de onlarla bir etmedi. Adayında eğitip para, onda şirket, benim kulakına sağlık bugün, şirkette yaratır, soy bitinde. Bana hazır kuşağı bulacağı avuruydu. Eğinde ulağında bizden yarar şapılan, tağın kirekten bunlar yerim. Hemmenizden rahmet, kazanlık, avurtmak, mektepten uşaklık, yuvaltmak, hem mektebenin, avulların bilmem üstün, artsın, size hemmenizden zor rahmet. Sen sorun. Sahnede Rus halk beyi Travушка. встретимся мы взглядом, то
Şah imam, oyun tamam. Nihayet birinci jingu. Efendim, sizin şok kıymetine gayretlik. Ben aynı dakikada bakın, siz hazır vazifelerde oynayamazsınız. Toqta, nefsesini tutsun. Sen amında uşamaymışsın. Bularının içinde menden birese sıramısın mı ne? Doğru olasın. Ne, bana güzel efendim. Bunda o uçtu şokmak var. Ne, birinci şokmak için. Bir buday birliği, ikinci şokmak için. İki buday birliği, üçüncü şokmak için. Bir buday birliği, dördüncü şokmak için. Sekiz buday birliği. Hem şuna gidip her bir şokmak için ne kadar buday birliği. Yarın. Gaznesi. Bak, kirek bulan budayını sana bil. Aşınlıkta ise bu son 18 milyon, 446 kvadrilyon, 744 trilyon, 73 milyar, 709 milyon, 551 bin, 655 15'e tegiz bulgan. Hem şulayda indi Patşanın hatta budayı bir neşikte olmagan. Менә сезгә беләге юан, берне йыгар, белемле булган, меңне йыгар. Әйе, Лобачевский сүзләре белән әйтсәк, табигатьтә барлык нәрсәдә үлчәнергә тиеш. Барлык нәрсәне дә хисапларга мөмкин. Математика фәненең тамырлары борынгы гасырларга барып тоташа. Моннан меңнәрчә ел элек кешеләр математика белемнәреннән файдаланганнар, аны өйрәнгәннәр. Совет мәктәбе чорында башлангыч сыйныфларда һәм 5нче сыйныфта арифметика фәне укытыла. 1970 елдан фән математика дип үзгәртелә, 6нчы сыйныфтан алгебра һәм геометрия дип бүленеп өйрәнелә башлый. Мәктәп тарихында 1956 елдан башлап 64 ел дәвамында 8 укытучы укыткан. Укытучылар яш, алмашынмау, математика фәне укытуда зур нәтиҗәлелеккә китергән. Алар арасында халык мәгарифе отличнигы билгесе, мәгариф министрлыгының почет грамоталары белән бүләкләнүчеләр һәм урта мәктәпнең Сорос укытучысы һәм безнең иң яхшы укытучы гранты ияләре дә бар. Мәктәптә математикада сәләтле балаларны ашыктыру, алар белән эш системалы эш алып бару югары дәрәҗәдә куелган. 1967 елдан башланып киткән олимпиада нәтиҗәләре шуны раслый. 54 ел буена районда 45 призлы урын, республика күләмендә җиңү яулаган укучыларның булуы фәнгә сәләтле, югары дәрәҗәдә булган талантлы балаларның югалып калмавын ачыклый. Зәкиева Фәридә, Нәбиев Фәрид, Гафиуллин Марсель, Валитов Мансурларның данлы юлы бүген 8нче сыйныф укучысы Гайфетдинов Дәнис дәвам итә. Күп кенә талантлы укучыларыбыз математика фәненә булган мәхәббәтләрен үзләренең киләчәге белән бәйләп, укуларын шушы фән белән бәйле уку йортларында дәвам итте. Тикшеренүгә һәм фәнни хезмәткә кызыксынулары, белемгә омтылу һәм иҗади эзләнүгә бөтен тормышларын биргән укучыларыбыз да бар. Галимҗанов Әнис Фуат улы, физика, математика фәннәре кандидаты. Алкыштыганы. Гайфетдинов Айдар Наил улы, физика, математика фәннәре кандидаты. Мәктәпкә бөтен гомерен көчен, акылын, белемен халыкка хезмәт итүгә, математика укытуга багышлаган Шафигуллина Рузилә Нугман кызының нәселе дәвамлы. Аның турында Фаяз Фәнир улы бүген мактау сүзләрен сәхнәдән җиткерүенә без бүген бик шат. Үзенең урта мәктәбендә 19 ел буе математика укытып лаеклы ялга чыкты. Кызлары Резидә һәм Рәмзия дә районыбыз мәктәпләрендә әниләре юлыннан китеп математика фән укыталар. Аларны да алкыштыйм. Хәзер сәхнәгә мин түбәндәге математикларны чакырасым килә.
Казан дәүләт педагогика институтының физика-математика бүлеген тамамлап, хезмәт юлын Свердловский өлкәсе Кушва шәһәрендә мәгариф өлкәсенә багышлаган Россия Федерациясының халык мәгарифе отличнигы Гиниатуллина Сабиржанова Гөлнур Мөхәммәд Харис кызы бирегә рәхим итегез. Һәр инде шундай авылына 9-нчы сыйныфны укымыйча торып, 10-нчы класска гына сикереш ясап, һәм математика өлкәсендә фән кандидаты булган Галимҗанов Әнис Павловны биргә чакырабыз. Котлау өчен сезгә бирәбез. Hayırlı gün, yurttaşlar, avuldaşlar, ветеран укытучылар, мәктәп укытучылары, мәктәп укучылары, килгән кунаклар. Сезнең барыгызны да бүгенге мәктәпнең олы юбилее белән котлыйм. Алдагы тормышыгызда бәхет, шатлык телим. Без 1970 елны Нәгәр мәктәбендә 8-нче классын тәмамлап чыгарылдык. Әле залда сабакташлар да бардыр. Аларга да бик күп сәлам. 47 ел вакыт узып киткән. Мин менә беренче тапкыр мәктәп тәмамлаганнан бирле менә шушы юбилейда катнашам. Шуңа күрә берничә сүз әйтеп китәсем килә. 47 ел вакыт узып киткән. Без үзебез инде хәзер өлкән кешеләргә әйләнеп барабыз. Безне укыткан укытучылар инде бик өлкән кешеләр булдылар бүген. Инде бик күбесе бу дөньядан китеп тә барганнар. Бүген безнең арабызда исән-сау яшәгән укытучыларны мин легендар укытучылар дип әйтер идем. Бүген залда минем беренче укытучым. Күп еллар Нәнәгә Чутай башлангыч мәктәбендә укыткан. Гөлбану Бамуллагалиева, ул бүген залда. Без 5-нче класска Нәнәгәр мәктәбенә килгәндә мәктәп директоры берничә ел без укыганда мәктәп директоры булып эшләде. Безне географиядан да укытты, Наил абый Салихов. Районның иң көчле математика укучыларыннан саналадыр менә Варапа Салихова. Unda bugün onlara şükür isen sağ. Şit tел укытучысы Люция Пазарипова. Безнең класс җитәкчесе дә булды. Физкультура хезмәт дәресләрен укытты. Фарух абый Гыйләҗев. Unda бүген залда. Безне музыкадан укытты Наил абый Фасихов. Һәм без укыган елларны пионер вожатыйда булып эшләде, аннары татар теле укыта башлады Дания апа. Хөрмәтле мине укыткан укытучылар. Сез биргән белемнәр, сез биргән киңәшләр мине тормышта бары тик алга гына алып бардылар. Алдагы биеклекләрне яулап алырга ярдәм иттеләр. Сезгә сәламәтлек телим. Өмерегез узын булсын. Без бүген Нәнәгәр мәктәбендә булдык. Мәктәпнең тарих битләрен ачып карадык. Мәктәп бүген бик матур, бик күркәм. Менә 100 еллар буе мәктәптә бик күп традициялар салынган. Мәктәп бүген дә шул традицияларны саклап яши. Аның өчен мәктәп коллективына, конечно, бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Нәнәгәр мәктәбе элек-электән без укыган вакытлардан гел данлыклы мәктәп булды. Бүген дә Нәнәгәр мәктәбе районда гына түгел, Татарстанда алдынгы мәктәпләрнең берсе. Мин бүген мәктәпнең администрациясына,
мәктәп коллективына, профессиональ уңышлар, укучыларга перспективалы киләчәк, сезнең барыгызга сәламәтлек телим. Барыгызны да бүгенге бәйрәм белән. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Hürmetli оқытушыларым, hürmetli qonaqlar, классташlar, Sizin var ağzında bu merak ederim құтылым. Әлігіне болған шекілі 100 yıllık, 110 yıllık кеткен кейін. Білгілі, bütün kişi şunu aytı әмі. Міне дей, 9-cı klasında оқымыш дей, 10-cı қазақ күші дей. Жамағат, Нүнәгер мәктәбінің 8-ci klassını тәбілағаннан соң университетке кіріп бола. İkisi оқушылар. Бұлайы. Шындап тұрып айтам. Андан соң міне бірде менің ұқтан оқушыларым мында Милош Аппай отыра 4-cü класста оқытты мені. Милош Аппай осында оқытты бізге. Фаруқ абай қызмет оқытты бізге. Аллаға шүкір қазірге сақты мені айтамын шүкістар өте анау қызметі. Дәки міне қайбетті оқиын ғаясын абай. Şurada onunla görünmüyor, burada yapmadı. Ulandan sidireyim. Gayesine onu okuyanlar bu aramızda fakta, min hazile hatli ul bir ahut bilen bara. Olganların üstünlüğüne bara. Yani, bütün nişik okurgayken, nişik bilgeyken, nişik aytamış. Onun köp sözleri sizin hatırınıza saklana durgandır, şolay mı? Min aytam öyle. Rahmet Allah. Onu жоқтамайсың. Ayттым енді Ғайсын абайға, Бекзор Ахмет, Расыл абайға. Андан соң Бекзор Ахмет Нойлапбайға ол менің милләтші жасады. Татар тілі үшін. Оның дәрістері күні олар айымыз. Ғылмен баршыңыз ғана рахмет оқытушыларым. Міне айттылар енді қатылы. Дауын қабатлау жазып болмас. Ауылны сақылы мәктәп. Dilini saklay məktəb. Yazgan şair, ağırtqan жерimiz Tatarstan деген. Біздің барымызда ağırtqan жерimiz ауыл, ağırtqan жерimiz татар тілі, яры әлісіз бар. Bütün нәрсе оқытушыға бет, жандарым, особенно ауыл оқытушыда, bütün кіші шумдан тәләп етеді. Ол тегісінде ішмеген ешіміздің ішкелер бет олар. Яры әлі олар бар. Оқытушыларым сізге бек зор рахмет. Бик зор рахмет. Мәктәпне шақырған үшін мәктәбіз өсә, гөрләп, Аллаға шүкір, һаманда шулай булсын. Аның юбилейларын шулай һаманда капиталь ремонтасын, шулай бәреп итәргә язсын. Яңадан яңа уңышлар, юлдаш булсын. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле төрле елларда тамамлаган Bizning o'quvchilarimiz. Unutmag'iz bizni. Tuğan yoqlarimizni, әти-әниләрегезне, туганнарыгызны, туган нигезләрегезне, андайгы шыгак кайтыгыз дип, сезнең каршыга җыр белән чыга. Узган уку елында гына безнең мәктәпне медальгә тәмамлаган укучыбыз Закирова Финзия.
Tarih fənin məcburi oxutu Pyotr 1-ci yılında professional bilim alı turunda ukaz çıqqandan soň oxutıla başlay. Medrese məktəbdə tarix fəni oxutulmay, çünki hüquq, vatan tarixin dvaryan balalarına oxurğa tiyəş bular. Oktyabr revolyusiyasından soň birinci basqıç Sovet məktəbində tarix fəni orununa cəmiyyət bilimigine oxutula. Ayrıca Tuğan Tübək kampaniyasından oxutuğa üstünlük verilir. 1990 yıllarda tarih oxutu yanadan başlanan hem dərsliklər çıxan. Bizning eraga qadar yaşavchi Siseron tarix vaqtlar shahidi, turmush o'qituvchisi degan. Turmush haqiqati yetkirishi ol tarix o'qituvchilari. Ular tarixiy xatolar osha global masshtabda ularga o'rgatuvchi kishilik qiymatlarini singdirishlar. Ninagar maktabida tarix fani professional varlıqda o'qituv 1973 yildan boshlangan. Bu fanni yuqori bilimli 4 o'qituvchi o'qitgan. Yangi Rossiya ishına oyoq basqanda tarix fani ko'p o'zgarishlar kechiradi. Bozor iqtisodi, huquq fanlari o'qitila boshlaydi. 1995 yildan birinchi topqir bu fanlardan rayon olimpiadalari uyushtiriladi. 1995-2019 yıl aralığında barlığı 60 rayon turu jinguvchisi prizorlari әзірленген. Respublika turunda 11 bola qatnashgan. Bir o'quvchimiz Zakirjanov Ilyas Respublika etabında jingib, butun Rossiya ko'lamida olimpiadada qatnashdi. 2005 yıldan maktab o'quvchilari tarix, jamiyat bilimi fanlaridan turli darajadagi fanni amaliy konferensiyalarda qatnashib, prizli o'rinlar yollaydilar. 2007 yıldan tarix, jamiyat biliminden chiqarilish o'quvchilari birdan davlat imtihonlarini bera boshlaydi. Bu fanlarni oңашлы bilib, yurisprudensiya, tarix fani bilishliklarini oluvchi o'quvchilarimiz soni yildan-yil ortadi.
легко живется пульс, и надо жить. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. В конце тоннеля яркий свет, я иду по выжженной траве, по тонкому льду. Не плачь, я боли не боюсь, ее там нет. Больше, может, не вернусь, может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом, светом. Tarih bitlerinde büyük vatan soğuşu. Bu soğuşun juyulmaslı hadireleri gelecek buğunların içinde gibretli bulup kalacak eli.
сулышы белән яшәсә дә, мәгариф эше күздән төшерелми. 1942 елның 7 июлендә уздырылган район советы утырышы укый яза белмәүчәнлекне бетерү мәсьәләсен карый. Яңа уку елына хәзерлекне көчәйтү турында зур сөйләшү була. Иран укытучыларының сугышка алынуы, укытучылар, мәктәп мөдирләре җитмәү, урып җыюда катнашу нәтиҗәсендә укулар соңрак башлану, ягулык хәзерләүнең үзелүе, авылларга эвакуацияләнгән балалар кайту, аларга яңа класслар ачу, булар бар да өстәмә бурычлар иде. Бөек Ватан сугышы башланганда, Ненәгәр башлангыч, шулай 7 еллык мәктәпләрендә 6-12 ел хезмәт стажы булган укытучылар эшли. Директорлар, аларның урынбасарлары составы еш алышына. Бүген алар укытучы булса, иртәгесен корал алып фронтка китә. Районның мәгариф бүлеге архивы хәрби комиссариат мәгълүматларыннан чыгып, Ненәгәр башлангыч, шулай 7 еллык мәктәпләреннән сугышка киткән укытучылар 15. Шуның 8-е исән-сау әйләнеп кайтып, мәктәптә эшләрен дәвам итә, 7-се яу кырында ятып калган. 1943-45 елларда мәктәптә укыту тәрбия эшләренең күпчелеге хатын-кызлар җилкәсенә төшә. 1935-1949 елларда мәктәп мөдире булып эшләгән Гизатуллин Габдулхакның тормыш иптәше укытучы Галифә апа истәлекләреннән үзек әйтеп үтәсем килә. Сугыш чорында укытучылар киемнәре булмаган балаларны өйдән өйгә йөреп укыта идек дип әйтә. Хөкүмәт укытучыга моның өчен 1 елга 1 кием галош, 1 күлмәк, 1 телогрейка тегәрлек материал бирә иде дип ул искә ала. 1946 елда тылда күрсәткән фидакар хезмәтләре өчен укытучылар Сабиржанова Зәйтүнә һәм Тажетдинова Махинурлар за трудовое отличие медале белән бүләкләнә. Сугыш елларында эшләгән укытучыларыбызга хөрмәт, соклану яшибездә. Аларның чыдамлыгына, сабырлыгына соклану мөмкин түгел. Бүгенге көндә сугыш чорында укыткан Уллагалиева Гөлбану апа Шутай авылында гомер итә. Аңа 94 яшь. Гөлбану апа мәктәптә балалар укыту белән бергә тылдагы авыр тормышның әшесен, төшесен татыган. Хөрмәтле Гөлбану апа, урыннан күтәрелеп бер залга әйтер сүзегез юкмы берничә? Гөлбану апаның кызы Нурфия безнең мәктәпнең иң яхшы укучыларының берсе иде. Kadirli tuğanlar, bütünümüzge de yolkını selam. Bir kadirleri dinledim. Şuşu selamın bilin tamam edemindim. Rahmet. Dinleriniz için sizde bir zor rahmet. Dağıt əli uzaq yaşarga yazsın. 100'e kadar 100'den de. Rahmet Gülman Rahmet Gülman abla kilgeniz için rahmet. Bugünkü zalda eline ekip ötülgen Gizatullin Abdulhak abinin kızı Linur apa verildi. Linur apa, rahim etiniz rahmetler. Linur apa siz su şırı bağları şulay mı? Sizden de bir iki Hürmetli konaklar, avuldaşlar, rayonumuz yetekçileri, şuşunday zor beyramga yığılığınız bilen, şuşu beyramga kile alu şatlığına iya bulganlarınız için sizge bir zor rahmet hem tebrik ederim.
Eskine kıskarına itip üzümle tanıştırıp gittiğim de ben Kubrek rayonu üzerinde duran Nurapay sen koysa onunla kılıp sırıylar. Yine Mekki tavuzlarınlıkta yani şudanık oldu bala Neneger'in mektebini geldi. Hemen son yıllarını 32. yıldan alıp bugünkü güne kadar rayonumuz arşivin aktarıp türlü tarihi kitaplar yazdığı için materyaller toplarına koştu Marat Gıtıviç zamanında. Mena şundan beri 25 yıl var bu bayında men haman şu arşivlerine aktarıp yaptım. Mena şunday materyaller bugünkü gerekliler Яңа мәктәпләр салынгач, яңа мәктәпләрнең бер ягында мәктәпнең техничкасы, бер ягында мәктәп директоры торырга дигән дәүләтнең законы булган. Балташ мәктәбен төзегәндә дә шулай дип төзегәннәр, ләкин анда язылган исполком карарында класслар саны җитмәгәнлектән мәктәп директорын квартирага урнаштырырга дигәннәр. Әмінә Ненәгәрдә һәм Шутайда bir юлы 2 мәктәп төзелгәч, менә Әлан Сәгат туе дигәне дә бар, ләкин ул исполком карарында балалар саны Ненәгәрдәме, Шутайдамы чагыштырып карыйлар да, Ненәгәрдә балалар саны күбрәк булгач, нигә Шутайда балалар саны күбрәк була, Ненәгәрдә әзрәк була да, Шутайда 7 еллык мәктәп, Ненәгәрдә тулы булган 4 yıllık məktəb, başlamış məktəb deyib karar koyulgan. Hem şunda iri yağa məktəbə bizim yəkilər kursda okuğanlar olsa ənilə şunda kursda okuğan, şundan ilerişib 31-ci yılını düzülgən yağa məktəbə sığırdaq durğan ağaç məktəb, işləri şunda itəmdə biz şu okutuşuğa digən məktəb klasına gidip urnaşdıq. Şunda biz 18 yıl yaşadık. Biz 6 bala barımızda Әтиләр, әниләр yolundan gidip barımızda Мәгариф өлкәсендә эшләп, кайсы эшләре, кайсы ялга чыга, кайсы тарих актарып бери, минем фикерләр. Әлемнән сойлар. Әлемнә женщина годы дигән ел сайын шундай ярышлар бара. Нурапай 3-нче буын, картлар буыны инде бу. Син шунда барырга хәзерлән диделәр дә. Biz yapıyorum tezimiz. Durgan yurtungen in alıp girelim dediler. Min bit de şatlanıp şunday şat yüz bilen Nənəgərnin eleke ağaç məktəbini getirdim de saldım. Mine benim doğan yurtum deydi. Ne yazmışık şeyde, nişiginde. Məktəb iş bu. Min ekem o benim doğan yurt. Biz şunda doğan, biz şunda yaşayacağız. Koyda doğdum deyip sırasalar. Baltaş'ta ülkelerin siz tasına da, sin tavuzlarda, sin şuda da. Мен кішіден сұрайым, қайсы ауылныкі сен дейсі? Сен қайсы ауылныкі дейм? Ол қайсы ауылныкі дейсі, мен сол ауылныкі дейм. Бүтін ауылда да тұрған біз шудай қапқым еткеннер, барысы да бүгінгі күнде де біздің ауыл кішісі дейіп, мені құрметлеп, яратып, исәнләшіп жүрелер. Менің өзімнің көңілімде біз бит Ненәгәрләр дейіп біз сөйлейміз. Біздің абайлар енді олырақ менен, олар Ненәгәрләр елімдәге тұралар, біздің қалған қыз балалар. Нәгәр белән бик элемтәдә тормыйлар. Мин райкомда эшләгәндә дә Рим районында минем туган авылга барсын әле дип җибәрдек. Комсомолда эшләгән алдынгырак яшьләрне колхозларны ныгыту өчен авылларга беркетеп куярга дигән закон чыккан иде. Бездә комсомол бюросында карап, менә иң яхшы авыл дип Рим районында мин мәсәлән райком белән бергәләп үзем җитәкләп шушы колхозга Техничка Галия паянына син мені қара енді біздің бала деп кетіріп тапшырдық. Мұнсы міне өзім турында. Шының үшін бұл кім екен деп тұрмасынlar үшін міне айтам. Мәктәпке көшкен вақытта мен қалған кішілер сөйлеселер, мен бір сөз айтмам, мен қаман сөйлеп беруші кіші болып қалам деп айтмаған ем. Соғыс шыңдағы мәктәпнің тұрмышынан бірінші мисалар кетіріп есептеймін. Ненәгәр ауылы элек-электен Алар Балташ районы булып торган, анан Шипия районына күчкән. Шипия районында безнең әти гомер буе партия оешма секретары һәм мәктәп директоры булып эшләде. Аның күбрәк хезмәте партия оешма хезмәтләре белән алып барылды. Агы белән ялтыратып, ир-яңа галош киябез дип, күлмәкләрне үзебез шәрәтләп, аңа чәчәкләрне кагылда язып ябыштырып, әле варак килеп утыра.
Сабантуйга әзерләнгән иде, сабантуй булмады. Әтидән сорый, кайчан була инде ул сабантуй дип. Әти әйтә, кызым, әйтеп булмый әле, сабантуйлар түгел бит әле. Менә сугыш дигән нәрсәләр башланды. Без сугышның нәрсә икәнен дә белмибез. Бернинди бәйрәм юк, бернинди тавыш юк, бернинди гөрләп торган авылның шатланган кешесе юк. Бар да әти-әниләре сугышка җырлыйлар. Мәктәптә шундый авыр күренешләр бара. Без мәктәпкә укырга килә башладык. Кемнең йөзе нинди микән? Нинди хәбәр килде микән? Әтисе исән микән? Абыйсы исән микән? Укытучы кереп, барыгыз да исәннәрме? Бөтенегездә кавым-ката юкмы дип сорап чыга. Менә бигрәк тә Наҗия апай, Зарифа Наҗия апай йөридер инде ул Наиләнең әнисе менән монда борынгы укытучы. Наҗия апай безне бик тә тәрбиялидер шул вакытта. Бер-берегезгә атнашып әйтмәгез ди. Балалар арасында иң беренче әтиләренә пленга эләкте дигән хәбәр килсә, укытучыга кушалар. Инде колаклы битендә атка утыртыгыз ул кешене. Аның әле тормыш юлы тикшерелмәгән ди. Әтиләре үлгән, яки туганнары үлгән кешеләр булса, аларның балалары өчен бөтен класс кайгырадыр. Ул вакытта тормыш начар булгандыр инде. Каян килде микән? Менә безнең яшьтәге кешеләр монда бик сирәк, мин үзем дә ул кеше инде. Bizim başka yolluklar bitti, soğuş vakitinde. Әти de 42 yılda soğuşka gitti. Әнеге biz 6 bala kaldık. Babay gelip mine bir olsa da ölümden kalsın, mine tavzar kalıp gitti. Min soğuş vakitinde kubreğim babayla kırdım. Emine mektepke ele evakuasiyelenen 40 bala kayıp ili burnaştı. Biz 6 av, onlar 46 bala. Onların terbiyecileri de var. Min gider samanlık tavuşlar kilse bizne mektebin tüyağında erim kuşatırlıya. Nurayime, bip olur. Bizim yol yektip sanalmamızda biz kişkine bulgaç. Şunun içine çıkıp başadır hep sanalık bilen. Samanlık tavuşunu işitkeş. Kiş bilen degen eybir yok indi o. Mene lela koylarının elinleri. Pişsiz olan bir yandırıp, astına su salıp, üstüne bulaykana kirasını salıp, yığılaşıp, zırlıyı, ener ayasının ebilerinin ebisi bulayında ol, dik motor para koydu. Kız aldıma kırıp kaldım, benim dik gerçileriye, yakışı zırlıyları. Şunda yığılaşıp, soğuşkan maske beylileri. Emine okutucular, dersini okutalarda çıkıp giderlerdi. Soğuşka gerekli yerler, birine parmaklara kiyedemez, iki parmaklara. Nastılar, anasın gitken, beremliler, tıkmaş itip isteyen. Biz eninin derslerini hazırlayıp baradırıyız. Mesela benim buruş, soğuşka kadar bulgan gazetlerini kesip, defter bitti yazar, kıyık yolu yazıp, ona harflerini koyup çıkıyor. Özüm okuy başlagan çok enini yarattılar, bana derslik hazırladı. Mümkün sayın şu eninin okuşularına defter yazıp baradırıyım. Birisinde Lina isimli bir kız yıladı, yukarıda taralardı. Defterim yırtıldı degeç, enimini dersten koyup, yanmanı yazıp diyor. Bugün çıkan birisiniz. İlk ışıkta yazdım deyip koyup çıkardığının hatırında. Ondan sonra, mene tarihler ilene başlagaç, Tataristan Komünistinde Boltaş diyen bir emniyetli tarihi eybir var mıyken deyip oktarıp çıkandan sonra bir çırattım. Şunun birisi, Nenegar avlunda başlangıç klasında balalarına aşktan ütürden, uyudan saklar, kaynar aş pişirgenler deyip yazganlar. Bizning ipik zor, ortada koygan turadırıya. Men qaradim, bu bizning uyda pishirgan oshni qo'yan kirdim ekan. Mana bizning turgan shu uyimizda zo'r qozon bor, plitada bosib turadigan. Shunda bolalarga osh pishiradilar. Suv osh bunday. Suvni qaynatalar, shunga unni bulg'atalar. Ondan so'ng bola oshini bir berangini, erchimagan berangini ikkiga bo'lalarda, shuni bolalarga solib beradilar. Her bir balanın kolunda savuldu bular. Şol qaynar aş tarixqa kirib qalgan. Mana şuna görə biz o'lishga qolganmiz ekan. Hozir ondan so'ng kitaplar, defterler birövne buladır ya. Eli biz o'qiganda tarix fani bor, mana bunda qo'shamara chiqdi degan. Tarixni biz darslikdan tugul, latincha yozilgan kitapdan o'qiydirik. Atimin iratda men shuni tarjima etdim. Bizning harflarga, rus harflarini şundan balalar ko'chirib olib, darsni o'rganib keladilar. Ondan meni ishi bo'lgandir.
Şol ут bulmağanlıktan biz iş bilen balalar yığışıp çıkıp gidip eniye buluşadırıyız. Derezeden yoktuluk görünmeyme avulda. Yoktuluk görünmese ilkine koyda biz görünse teki kişi derezelerini solamdan terezenin kaplağış yasayır. Her kucalıktan var terezesi sayır. Şunu bilen kaplağ koyup dağınıklarına koşalarıyız. Kolganların oşuklarını yıkıp durmayın. Mine soğuş bitti diyen ana halık bütün etilerinin, soğuşka gitken etilerinin, giyimlerin girip kalıp çıkıp gidip tuba alıp koydaları. Koysularız tuba şahan kızlar. Mine ol şunday zor kirpiş, mine bunun hatırı tutuşmaklı, şuna etinin kaltelerini alıp giderler. Bakıyla payı mektep karavşı başka aniler bilen alıp koydalar da biz şuna gimiremiz. Burunlar batıp bitken buladır ya. Ulu iken hazırkan bir görmüş, hayvanға şardatırgan korma bulgan iken. Onun demleliği ayda güzel güzeldir. Mine soğuş bitken, Dağın bitkinliğine ayttan ordağız bulay. Soğuş bitkeş, şuşu yaralarını düzeltü için komissiyalar işley başladı. En birinci yıllar toz balalarına. Tozlarını siz göz aldığına Abdullah Tukay'dan tozunu getiresizler. Tozunu mine özüm көрген kişi. Balalarının boşları otur bilen kaplana, osları sulana, ondan bitler çığa. Onlar boşunu koşuylar, yılıylar. Ama mine basıp durga gerek. Bunlara hatırlıyısındır sizlere var. Mine bulay gerek. Oltun işlana. Bize tüküleyindi ol. Onu hatırlayın. Şularını maşinaga oturtup kazanma alıp gittiler. Onun kaybırlarına bütün ses çıkmadı. Kaybırları şunday motor, kapkara, kudra balalar bulup kayıttılar. İkincisi, balalarının gözleri sabun yok. Sabun bulmağaçından, sabunun kadrini şu vakıtta bilesin. Sabun bulmağaç, yonlarga mümkünçilik sanitariya kabileler bulmağaç, balaların gözleri kıpkızıl kan bastı. Mine şunu bulay kirip gene yazaları yazgında. Soğuş bitkeş şu balaların barısında jiyip gidip, kazanğa gidip gözlerini şiştirip kayttılar. Soğuştan arınov bir çekim buldu. Soğuş bitken günleri hatırlayız. Biz bağımızda nindidir tuzdan bürükler deyilirdik. Oyan çıkkan ol onun hatlı bürükler. Eli de men ona cevap dalalıyım. Soğuş bitken diye partilerinden uğrak çıkırıp yavlık koyta indi bizge, yavlık koyta deyip şunday yavlıkta kızıgı bürüklerini havaga çıkıp. Bizim bütün siyiniş başka yavlık gelip. Beylep girir biz deyip dırdık. Ondan sonra da ekrin devlet bizini tırgızdı. Mine bizning rayonga, rayon yetakchilarimiz var. Elek kolxozlarni tashlab ketgan, toyoqqa ishlaymiz deb kolxozdan hozir aytib boshqa kishilarni oladi. Shular hozir qaytalar. Allohga shukr, Boltashda pensionerlarga turiblik rehat. Toyoq vaqtida ketgan hozir mana Sovet zamonida oyoqqa bosqach Boltashga qaytib turiblik rehat butun mumkinchilik bor deyiladi. Bizning bugun kechamizda biz tarixda izleyip deyip atalar. Eğer de sen özünün şunday ağır şartlarda yaşayıp, tırışıp, bugünkü günde şunday sıklanmış durmuşta yaşayız iken, biz mine bunda oturgan kişilerge, soğuştan son hizmet etken kişilerge, bir borçlular, lakin ağır durmuşlarına zilkelerinde alıp bargan. Abilarga, etilerge, kalganlarga bir borçlu deyip sanırım. Bir misal aytamam size bir kızıklar tügülüğünde oldu. Kulüp bizim tekinlere giyildik sanayım. Kulüpünü yaptılar. Bütün bir mektep koridorunda öldü. 48. yılın sayılığını şunday karşılayıp zor etip ötkerdiler. Çünkü yandırıra 8'li lampa koydu. Lampa buldu. Soğuştan sonra bir şeyler koyda başladı. Bizim abiler yukarıda çiçek yasıyorlardı. Mektepini жылытırga Jiyan abi yaşındaki 8, 9, 10 yaşlık malaylar dal taşıyorlar. Mektep kabuldaşı dağlısı deydiler. Şu dağdan sular ağıp durar, klasını жылтыра gelir. Mine şunda Fagilap Bay degen mektep karışı var bizden. Şu Fagilap Bay bizim mektep direktörü de, etiyeni de, bizim karışı da, mektepini жылытушы da. Temin etip duruşu ya. Biz indi 52. yılında şirkiyana uçup gitkenler, mine Ferit Takilmişlerle, biz şahit degendi, biz bugüne gidip kaldırdık, çünkü yolalar Zakira bir tağlağanı ya, yakışık gibi alıp kaldı. Fagilap Bay bizim bilen düşmüşe girip zeytinlikte. Rahmet Türkiye gitti, bakısı
kilitlerinde aşılmayan sırlarını aşırılık kış versin sizge Xuday. Mektebimiz okuşları, soğuş hem hizmet yollarının olgu sızığında bulalar. Hem Jingo günün yakınaydığı üzerinden sur ılış girdeler. Music
мәктәп буларак беренче бина 1931 елда авылның тирә-юньдә балта эшенә осталыклары белән дан тоткан Апапныклар нәселеннән Әүхәдиев Гарифулла проекты буенча агачтан төзелә. 1964 елда Волга колхозы белән яшь энергияле Рим Зарипов җитәкчелек итә. Колхоз идарәсенең Нәгәр авылында 8 еллык мәктәп өчен 200 урынга исәпләнгән яңа бина төзүне бурыч итеп куя. Халык та бердәм туплана. Мәктәп 6 ноябрьдә файдалануга тапшырыла. Колхоз председателе Рим Зарипов тантанада укучыларга, укытучыларга, ата-аналарга, колхозчыларга олы рәхмәтен белдерә. Мәктәпнең яңа таштан салынган бинасын яшь буынга колхозчыларның зур бүләге дип тапшыра. Бер 1981 елда авылда яңа заманча мәктәп төзү эше башлана. Төзелеш белән шушы мәктәпне тамамлаган прораб Әхәт Сафиуллин җитәкчелек итә. Колхоз председателе Наил Салихов мәктәпне төзүдә нәтиҗәле эш оештыра. 1984 елның апрель аеннан укучылар 2 катлы типовой мәктәптә укый башлый. Мәктәпне ачу тантанасында Наил Салихов мәктәп бинасын төзүдә актив катнашкан 9 һәм 10 сыйныф укучыларына почет грамотасы тапшыра. Ул укучылар бәлки бүген шушы залдадыр. Күренеп китегез әле. Басыгыз, алкышлап үзегезне. Басыгыз әле, менә алар. Рәхмәт сезгә. Бу сезнең беренче алган почетлы грамотагыз булгандыр. 1902 уку елында мәктәп бинасына Балташ районы администрациясы тырышлыгы белән 1 миллион 300 мең сумлык күләмдә капиталь ремонт ясалды. 2019 елның январ аеннан республика программасы кысаларында мәктәп төзекләндерелде. 45 миллион сумга исәпләнгән капиталь ремонттан соң мәктәп танымаслык булып үзгәрде. Түбә алмашынды, тәрәзәләр, ішкі һәм тышкы ишекләр куелды, стеналар штукатурланды, жылылык, канализация системалары, электр линияләре алмаштырылды. Туалет, столовая заманча итеп үзгәртелде. Мәктәпне капиталь ремонт программасына кертүдә Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Бариев Марат Мансур улы, Балташ районы башлыгы Нотфуллин Рамил Рашид улының тырышлыклары әйтеп бетермәслек булды. Татарстан Фән һәм мәгариф министрлыгы булышлыгы белән мәктәп 2 миллион сумлык өр-яңа мебель белән җиһазландырылды. Әлбәттә, минем шушы урында яңадан бер шәхескә тукталып китәсем килә. Менә шушы эшне башлап җибәрүдә, кузгатуда, аның барышын даими күзәтү астында тоту, үзенең төпле фикерләре белән мәктәп белән тыгыз элемтәдә торган Лира Мөхәммәтгали кызы Гыйләҗевага һәм үзебезнең җирлек җитәкчеләренә зур рәхмәтебезне белдерәм. Бәйрәм белән котлау өчен сүз район Балташ район башкарма комитетының мәгариф идарәсе җитәкчесе Шагаева Алия Юнус кызына бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле укытучыларыбыз, кадерле укучыларыбыз, килгән җитәкчеләр. Мәгарифтә Нәнәгәр мәктәбенең урыны турында бер-ике генә сүз әйтеп китәсе килгән иде. Чөнки Нәнәгәр мәктәбенең бай тарихы белән бик матур итеп таныштырдылар. Бик зур рәхмәт менә һәр укыткан укытучыны олладылар. Һәм бу бик кирәк әйбер. Бүгенге көндә Нәнәгәр мәктәбе безнең алдынгы әйдәп баручы, татар телендә белем бирүче иң булган яхшы мәктәпләребезнең берсе. Беренчедән, нинди яңалык
нинди үзгәрешкә мәгарифтә күз салсак, иң беренче Нәнәгәр мәктәбендә бу якты эз алып, тирән мәгънәле урын алып кала. Менә 2013 елда геология фәне буенча төп мәктәп билгеләнергә соралды. Бу Нәнәгәр мәктәбе булды. Билгеле, геология фәне мәктәптә укытылмый. Әмма кирәкле һәм бик тә файдалы фән буларак, Олимпиада юнәлеше буенча шушы Нәнәгәр мәктәбе бу юнәлешне алып, Нижнекамск нефтехим һәм Нижнекамсктагы булган оешма белән килешү төзеп, бүгенге көндә республикада 42 команда арасында 6-нчы урынны биләп дәрәҗәле урын белән бара. География фәне буенча бу мәктәп алдынгы. Аның завучы, укытучылары бу кирәкле, әмма дә кыскартылган сәгатьле фәне буенча зур урын алып тора. Дөрес, пространственное мышлениегә, башка әйберләргә бу бик кирәкле әйбер. Ләкин ниндидер сәбәпләр аркасында бу дәресләр киметелде, башка киметелгән шикелле. Әмма ләкин кирәк ул. Һәм бүгенге көндә районда сайланган география буенча биргән имтиханнар да шушы мәктәптә иң югары нәтиҗә бирәләр. Алга таба әйтеп китсәк, менә бу Геобалт дигән команданы җитәкләүчедә һәм шулай ук безнең районыбызда узган туризмга багышланган иң зур нәтиҗәле конкурсларда да казылма, файдалы казылмалар, историк казылмалар буенча эшләгән мәктәп тә Нәнәгәр мәктәбе. Һәм алар да монда беренче. Тагын әйтеп китәргә кирәк, районыбызда иң беренче булып мөмкинлекләре чикләнгән балаларга багышланган, аларга дип аталган, аларга дип ачылган, Рамил Рашидовичның зур ярдәме белән ачылган класслар булдырылды. Һәм Нәнәгәр мәктәбе иң беренче булып олигофрена педагоглар, корректологлар шушы укытучыларны укытып, аерым бүлмәләр ясап, балаларның үсешләрен бүгенге көндә күреп, мөмкинлекләре чикләнгән балаларга иң беренчеләрдән булып районда юл ачтылар. Зур әйбер. Тагын әйтергә кирәк, экология фәне буенча укытылмый торган фән булса да, әмма илебезгә, җиребезгә, туган якка булган мәхәббәтне үстерә торган. Экология бит ул урамдагы чүп ташламау гына түгел. Фикер йөрткәндә дә дөрес экологик фикер йөртү булса, барыбызга да уңай бит. Әз генә уйласак бу сүзне төшереп калдырыргамы, чүп заводына салыргамы, әйтергәме дип. Менә бу мәктәптә тәрбияләнгән һәр бала бу юнәлештә дә бик активно эшлиләр һәм алар безнең республиканың экология фәне буенча база мәктәбе булып тора. Шулаймы, Фаяз Фәнилевич? Фаяз Фәнилевичнең бу мәктәпкә терәге бик зур. Менә шушы мәктәпнең үзенең укучылары шушы сәхнәдән торып, телебезне саклыйк әле, илебезне саклыйк әле, авылыбызга кирәкле, җүнле гражданнар булып яши әле дип тәрбияләгән укытучылары булу белән, бу мәктәп, бу җирлек бик бәхетле дә, кадерле дә, киләчәге дә шулай булсын. Һәм үзебездән мәктәп администрациясына кичкенә генә бүләкләр әйтеп китәсе килә. Һәм менә шушы урында Айрат Габдулмаратович турында да бер-ике сүз әйтәсе килә. Рөхсәтме? Айрат Габдулмаратович 2014 елда мәгариф идарәсендә минем урынбасар булып эшли башлады. 40 километр көн саен Балташка килә, 40 километр көн саен кайта, лишний литр бензин сорамый, көндез йөргән вакытта инде служебный машина сорамый, көндез инде башка эшләрдә эшлисе бар, бер кайчан да үзе өчен дип тырышкан кеше булмады, ул дәүләт эше өчен, политика интересы өчен, менә бу эшкә ничек кулай була, шулай эшлибез дигән сүзе бар аның. Шуңа бүгенге көндә җитәкләгән шушы мәктәпнең җитәкчесе Айрат Габдулмаратович булу белән дә бу мәктәп һәм җирлек бәхетледер. Әйтелде, мәктәп булса җирлек була дип. Барыбыз да тырышыйк, балалар булсын, балалар булса мәктәп була.
Авылда яшәм дигән кешегә, эшлим дигән кешегә, көн күрәм дигән кешегә, чиста дөрес продукцияны ашап балаларымны үстермәм дигән кешегә бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Бу җирлектә бигрәк тә чөнки аларның Фердинанд Нургаяновичлары бар. Һәм аларның бик күркәм эшлим дип тора торган, кирәк өчен дип эшли торган, үзләре өчен түгел, дәүләт өчен, халык өчен булсын дип эшли торган җитәкчеләре бар. Бәйрәмегез белән сезне 200 еллыгызны каршыларга язсын. Рәхмәт хатыны белән буласыз. Һәм бездән бүләк Бик зур рәхмәт алыгызны безгә теләкләрегез өчен булып күтәрегез. Быелгы ремонт вакытында зур суммада үзләреннән акчалата ярдәм иткән укучыларыбыз булуда сөенечле. Аларга улы рәхмәтебезне җиткерү өчен мәктәп директоры Сөләйманов Айрат Габделмарат улын кабат сәхнәгә чакырабыз. Рәхмәт. Мөхтәрәм кунаклар, менә быел бик зур ремонт вакытында шушы үзенең ярдәмен керткән иганәчеләребезгә менә шушы чарада минем кичкенә генә мәктәбебезнең бүләген, инде мәктәпнең бүләге укучыга үзенең мәктәбеннән алган иң зур рәхмәт хаты дип саныйм. Шушы бүләкне тапшырып үтәргә рөхсәт итегез. Шушы безнең мәктәбебезнең рәхмәт хаты белән мин рәхмәт хатын тапшырасым килә Лера апага. Кызыл Юл күмәк хуҗалыгы рәисе Фердинанд Нургаяновичка. Фердинанд Нургаяновичка кайчан барсаң да ярый ярдәм итәм дип тора. Бик зур рәхмәт аңа. Акта групп җитәкчесе Рәдис Фәритовичка. Гилязетдинов Фәрит Фарухович. Дарик Фарухович инде менә безнең әзгенә катнашып кайтып китә алмады. Ул кайтып китәргә тиешие. Бик зур рәхмәт. Шушы рәхмәт хатын инде Дарик Фаруховичка тапшырып бармабый. Бүгенге көндә Машга шәһәрендә яшәүче Нурфия Файзулхаковна. Менә бу апалы инде безгә гел даими рәвештә ярдәм итеп тора. Шалтыраткан сайын әзрәк кенә ярдәм итим инде дип әйт. Һәм ярдәм итим дип әйтә. Рәхмәт аңа. Менә ул инде кызганыч бүген кайтып китә алмады. Аңа да шушы рәхмәт хатын тапшырабыз, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле иганәчеләребез. Мәктәптә гуманитар фәннәр белән бер рәттән табигый фәннәр дә укытылган. Табигатьтә бара торган закончалыкларны география фәне өйрәнсә, табигый закончалыкларны тормышта куллану серләрне физика фәне төшендерә. Физика фәне 6-7 сыйныфтан башлап өйрәнелә башлый. Мәктәп тарихи язмаларында 5 физика укытучысы теркәлгән. Халык мәгарифе отличнигы, Тайсыр, Сыр мәгариф министрлыгының күпләгән мактау грамоталарына ия булган Алкин Разет Рияз улы 34 гомерен физика укытуга багышлый. Физика фәне буенча
Беренче оқучылар 1970 елдан башлап олимпиадаларда катнаша һәм призлы урыннар яулый. Район олимпиадаларында 2 ел җиңү яулаган укучыбыз Валитов Мансур 1972 елда республика олимпиадасында 2нче урынны ала. 1975 елда Галимҗанов Әнис республикада 2нче урын, 1982-1984 елларда Сәмигуллин Икрам 2 призлы урынга ия була. Физика фәне өлкәсендә югары уку йортларында белемнәрен дәвам итүчеләребез бүгенге көндә шактый. Алар арасында техник фәннәр кандидатлары булуда безне сөендерә. Менә алар: Гафиуллин Марсель Гафиулла улы, Шакиров Фаяз Фәнил улы, Нәбиев Рафил Ринат улы. Сәхнәдә Көнбатыш нефть бассейнының Муравленка нефть газ табу идарәсе башлыгы Гафиуллин Марсель Гафиулла улы чакырабыз. Рәхим итегез. Hayırlı gün, qadrli yoldaşlar. Reglament neçə? Albatta, nişik bir resmi sözler bir aytsan, maktab ol, albatta ol için bazıvay iş olacak. Maktab yok, avulgana yok tügü. Hatta bizde yok diye. Çünkü Tatar halkın saklap kalgan iki ayı var. Din hem bilim. Jedidçiler deyip işitmemiz var. Elbette bugün bayram günü. Ben oylayım bayram olsa da biz halkımızın yazılışına kakılışlı koyu bir meselelerini şidletip uzargatmıştır. Bu, mana şiddetten korganda көрінеді дейді. Tatar halkının 76%'ı şiddet yaşadı. Мен 25 yıl diyarlı şiddet yaşadım. Elbette, başta aytıp koyayım özüm aytkanları, belki mağlup da giderim. İlk birinci derecede başta ben kutlayayım. Bizning her buğunun layıklı okutuşların şuşup bazıga team yaşmalar iştiler. Nail Abbas-Salihov, Faruk abi, Gülbanov bey, abana birinci mertebe görəm kızın aşağı başı, təvrisi üzüyle bir klasta okudu. Sizge baş yerlik, sizin hizmetiniz baha biri bitirlikine dugur. Çünkü sizin hizmetiniz o, şu iki parametrinin, halkını saklaytıran parametrinin birisi. Mena uşadı Fayaz Shakirov'un sözleri. Biz nenegar halkının kazanışları bilen gururlanırga tiyiş. Mana bunda Baltaş'tan kelgen Mağarif bölük müdiri aytıp gitti. Geologiya fəni okutulmaydı. Cemaat, mana şu Fayaz'ın sözlerine koşulup kazanışlar neydi? Gumarov Mars 60. yıllarda Kırgızistan'ın Sulukta şehirinde şahnaşerlik bulup işlegen geolog. Salahov Nursada, Buriti kırgından Svertlov ülkesinde начальник производства, сәнәгать начальник булышкан кеше шахтада. Гафиуллин Мансур соңгы елларда эшләп күп еллар Кубада Советлар Союзы вакытында главным, вернее, геологом контракта представлял весь Советский Союз. Һәм иң зурысы Фәрхәтнең Наиловой эшләде Беларусь нефте главным геологом һәм яклады доктор геолога минералогических наук. Ничек безнең нәгәрдә геологлар булмаган. Мин әйттем инде дә, Шутайда минем әби Шутайны тол, Шутайда кичкенә чакта бахыр эзләп йөргәннәр казышып. Монсыннан күрсәң дә була. Шуңа күрә
татар халкының язмышында тагын айтып айтылар. Нинди генә казанышлар булмасын, нинди генә акыллы булсак та, нинди генә безнең уңышларыбыз булмасын, biz иң беренче нәүбәткә куярга тиеш шушы татар халкының тарихының хәвефле чорларында иң беренче нәүбәткә кабатлап әйтеп куярга тиеш. Һәрбер балада татарның рухын тәрбияләү мәсьәләсе. Рухын. Чөнки сез әйтсәм әйтәм инде, сез монда рәхәтләнеп Татарстан чикләрендә күкәй эчендә яшисез. Татар буларак бернинди авырлык сизмичә рәхәтләнеп иртән торып эшлисез дә тыныч күңелегез белән кичтән ятып ял итәсез. Ә менә теге 76% татар халкы андый тынычлыкка ирешкән түгел, аның ичке дөньясы азат түгел. Ул үзенең татарлык мәнфәгать, татарлык асылына һәр вакыт һөҗүм ителүне тыеп яши. Аңа каршы торырга җиңел түгел. Ярый, киләбез дә, моннан җигереп баралар да Татарстандан чаш тиктиреп, әйбәтләп, матур итеп, күңел итеп, сабан уздыралар да, тагын 12 айга ошбу төбәкне отып кайталар. Рәхәт. Әтәгендә кешеләрнең проблемалары. Рәхмәт, әзерләгәннәр ошбу сәхнәдә мин улиси алмы бу, элекеге кубырма бу җәмәгать рәхәтләнеп татарча ийләр. Татарча дип. Рәхмәт. Бу Нәгәр авылында, Балташ районында, Арча районында тарихи төбәк булган 9 район кергән Арча кырында Батырша йөргән җирләрдә татар теле сакланып калмаса, татарның рухы, каһарманлык хисе, аның горурлыгы кимесә, без кая барабыз? Нигә кирсеннәр ул яшьләр? Нәрсә күрергә? Мин әлбәттә гафу итегез. Бүтән мөмкинлек бәлки була, бәлки юк, әйттем үз сүзләремдә. Һәм монда 2000 бармак күрсәткәч бетерәм. Но сүзләре минеке түгел, Гамил абзауның 57 елда язылган. Аптырашта дип атала. Кыска гына. Әмма күбәя батырлар хәвефле көннәр үткәч, үлгән арысланга тибу, егетлек түгел, иптәш. Син дә батыр, мин дә батыр, тик элек куян идек. Шөкер әле, баш исән дип елмаеп куйган идек. Күләгәгә басып яшәү, безнең каннарга сеңгән, пичмакларда пысып тору, кадерле һәммәсеннән. Гел тик ятып Алла бирмәс, селкенеп карыйк әле. Бар юлны белер-белмәс булса да барыйк әле. Бүләк мәсьәләсендә тарих. Мин дирекциягә бирдем, мин тарихны яратам. 12 ел дәврендә Мәрҗәли исемендәге тарих институты чыгарды. История татар с древнейших времен дип, ул сезнең ошбу безнең мәктәбебезгә тапшырылды. Керегез, укыгыз, авыр укыла, файдасы да була. Рәхмәт, бәйрәм белән исән сау булыйк. Үзебезнең халкыбызны тарафына тырышып яшик. Гафу итегез, әскерәдем булай. География борынгы фән. Ул мәдрәсә, мәктәптә башлангыч сыйныфларда укытылган. Ләкин программа авыр булу сәбәпле 1921 елдан география югары сыйныфларда укытылуга кала. 1966 елдан бүгенге көнгә кадәр баскычлап укыту бүленеше сакланган. 1970-80 елларда география фәне укыту өчен мөмкинчелекләр арта. Мәктәптә техник средстволар, яңа карталар, атласлар, приборлар кайтарыла. Мәктәптә 1956 елдан башлап география укытучылары Ишәү, Салихов Нои, Гайнетдинов Рауил, Гарипов Винен, Хәбибуллина Рәйсә, Усманова Гөлнаралар.
1975-1977 yıllarda Gaynetina Frau җитәкләгән команда яшь туристлар район бәйгесендә 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарны яулый. Укучыларыбыз Бөтенрәсәй фән олимпиадларының район турында соңгы 25 елда 33 призлы урын яулады. Җитәкчесе Хәбибуллина Рәйсә Харисовна Россия Федерациясенең иң яхшы укытучысы гранты иясе. Укучыларыбыз зона, республика дәрәҗәсендәге олимпиадларда да катнашалар. 2015 елда Галипов Марат Казан шәһәрендә узган регионара олимпиадада призер була. География буенча үткәргән төрле дәрәҗәдә узган бәйгеләрдә укучыларыбыз зур үрләр яулый. 2013 елдан башлап мәктәп 6 ел рәттән геология буенча республика кыр олимпиадасында катнашып, матур нәтиҗәләргә ирешә. Географик вузларны сайлаучы укучыларыбыз 7. Бүгенге көндә бер укучыбыз Гайфетдинов Данил КФУның геология факультеты студенты. Ә хәзер сәхнәдә республика ачык кыр олимпиадасында катнашучы Ялбак командасы укучыларының чыгышын тәкъдим итәбез. Мир наполняет птичьи. В Казань стремимся ты и я, навстречу той, что с нетерпением. И что все двери распахнут, моя щиточкою маршрута, и видя все на нас клянут. Олимпиада — это круто! Пласты земли, для нас награда. Со мной землей команды станут биологи из Татарстана, биологи из Татарстана. Олимпиада — наш пароль, наш позывной и наша гордость. Преображают огонь твой, научный ум, породы, твердость. Победы, дружба и любовь. Наш мастер-класс и госэкзамен. Вместо рождения главных слов и расставания со слезами. Геологи, олимпиада, пласты земли, для нас награда. С одной землей команды станут биологи из Татарстана, биологи из Татарстана. Встает казанская заря, мир наполняет светом солнца. Несется в новый день земля, наука вместе с ней несется. Нам завтра двери распахнут, мир нас встречает как салютом. Пусть видит мир на нас взглянув. Олимпиада — это круто! Табигатьнең барлык төп законнары тәҗрибә нигезендә ачыла. Иң гади тәҗрибәне ясаганда да алга һәр вакыт күп төрле сораулар килеп баса. Алар турында уйланырга, җавап табарга туры килә. Нәкъ менә химия дәресләрендә тәҗрибәләр кую үзеңне мөстәкыйль фикер йөртергә өйрәтү өчен иң яхшы чараларның берсе.
Химия, биология фәннәре мәктәптә 1956 елда 7 еллык мәктәп ачылгач укытыла башлый. 1956 елдан башлап бүгенге көнгә кадәр биология укытучылары 7, химия укытучылары 9. 1970 елларда мәктәп яны бакчасы һәм тәҗрибәчелек эше башланып китә. Гарипов Белил, Гарипова Хания, Гайнуллин Илсур, Хабибуллина Нариса, технология укытучысы Ахмедханова Гөлсимә, Фазылҗанова Луиза төрле елларда мәктәп яны тәҗрибә участогын җитәкли. Укучыларга ашханәдә туклану өчен җитәрлек күләмдә яшелчә һәм җиләк-җимеш үстерүдә зур көч куя. Мәктәп тирәсен үзенчәлекле итеп аллы-гөлле чәчәкләргә күмәләр. Тәҗрибә уртаклашып район, республика күләмендә зур үрләр яулыйлар. 1977 елда мәктәпкә химия, биология укытучысы булып, югары белемле яшь белгеч Борханов Махмуд Бариевич килә. Һәм шушы мәктәптә балаларга белем, тәрбия бирүгә 22 ел гомерен багышлый. Махмуд Бариевич үз фәнен тирән белүче, киң эрудицияле педагог һәм таләпчән җитәкче буларак, укучылар авыл халкы күңелендә тирән эз калдырган шәхес. Аның укучылары Гарипов Фаил, Усманов Ваил, Зәкиев Рәисләр мәктәп тарихында химиядән призлы Олимпиад олимпиадасында призлы урын яулыйлар. 1998 елда төгәл фәннәр өлкәсендә Борханов Махмуд Бариевичка халыкара Сорос программасы нигезендә урта мәктәпнең Сорос укытучысы исеме бирелә. Елларда мәктәптә фәнни тикшерү эшчәнлеге киң колаш белән кирип китә. Экологик юнәлештә парклар маршы, халыкара акциясе, минем кеше ватаным республика конкурсы, Яшел планета бөтен Россия экология хәрәкәте, бөтен Рәсәй күләм фәнни тикшерү конференцияләрендә актив катнашып, укучыларыбыз диплом һәм грамоталар белән бүләкләнәләр. Химия, биология фәннәре буенча район һәм республика фән олимпиадаларында тутырыклы үсеш күзәтелә. Биология һәм химия белән бәйле югары һәм махсус уку йортларында йөзләгән укучыларыбыз белем алып, химия сәнәгате, авыл хуҗалыгы, фармация өлкәсе һәм медицина учреждениеларында тырыш хезмәт куялар. Бүген шушы залда Давлетшина Салихова Рузилә шушы медицина һөнәрен сайлап, бүгенге көндә дә шушы гадел һәм иң кирәкле һөнәрләрнең берсе булган шушы өлкәдә хезмәтен куя. Рузилә Наил кызы, рәхим итегез. Biz ana isen sağlığına bir şartız. Gel şuna yaşayız, balkıttırız. Klub okuşlarımız şimdi hazır yok. Ama onların ruhları bizim içimizde her vakit. Bulganlarına ertesim bile bir zor rahmet. Bizge mektep tüklü bilimdirdi. Bilim güne tüklü. Biz okuyan vakitte etkiler idi, hazır 2 etajlı yana mektep düzülgendi. Onda hazır bir yakşı remont yasaldı, современный, bütün olaylıkları bulgan yakşı mektep. Biz okuyanda 2 mektepti, birisi ağaç mektep, ikincisi taş mektep. Biz hazırga yine tur kildik. Bizden alda okuyan okuşular,
Олар мәктәпне 50-нче елгы укучылар булгандыр инде, Таш мәктәпне төзегәннәр. Без әзер мәктәптә бик рәхәтләнеп укыдык. Ул агач мәктәптә утын белән пич ягалар иде. Исегездә булса, хәзерге заман балалары моны күз алдына да китерә алмыйлар. Ничек ул вакытта шулай яшәгәннәр? Безнең техничклар бар иде. Алар безнең үзебезнең туган апалар шикелле иделәр. Сония апа, Гөлҗәүһәр апа, Җәүһәр апа, Ләйлә апа. Кайнар чәй, монда икмәкләрне узын тәнәфестә, sütlü кайнар чәй, аның тәме әлегә килтүендә тора торгандыр. Менә монда юрап алдыра, бу буфетны итләрендә. Но буфет тоже тарихка кергән иде. Мәктәптә хәзер столовый, кайнар азык, балаларга бүтән шартлар тудырылган. Но без шуның белән бәхетле, без теге заманда яшәдек. Без ике параллель класста кызлар бала укыдык. Бүген мәктәптә карыйбыз, 3-4 барды. Анда үзалны китергә була, ничә бала укыган. Но аңа да карамастан, мәктәп республика күләмендә бик яхшы урыннарда. Потому что хәзерге укытучылар безнең заман укытучыларының эшен дәвам итүчеләр. Безнең заман укытучылары база ясадылар. Безнең мәктәпне оештырдылар. Төпле белем бирделәр укытучыларга. Шушы база, шушы традициялар хәзерге көндә дәвам итә. Шуңа күрә бүгенге мәктәп администрациясенә бик зур рәхмәт, укытучылар коллективына бик зур рәхмәт. Алар менә шушындый мероприятиялар оештырып торалар. Без бик рәхәтләнеп, шатланып монда киләбез, кайтабыз, ашкынып торабыз. Килмәгәннәр үкенсеннәр. Ә без һәр вакыт булып, мәктәп укыган вакытта авыл яши, авыл яшәсә, милләт яши. Бу турыда әйтәләр, шуңа күрә яшәсен мәктәп, яшәсен авыл. Дан безнең баштагы укытучыларга, бик зур рәхмәт, хәзерге укытучыларга традицияларны дәвам иткән өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Нәкъ менә авыл мәктәбендә тирән белем алган укучылар тормышта үз урыннарын табы һәм киләчәктә районыбыз, республикабыз үсешенә үзләренең лаеклы өлешләрен кертә. Бүген алар арасында җитәкчеләр булып өлгергәннәре дә шактый. Шушы урында аларның кайберләрен атап китик. Зарипова Раилә Гыйлметдин кызы, Яршаллы шәһәренең гражданлык хәле актларын тергәү бүлеге җитәкчесе. Салихов Ранил Наил улы, Россия тикшерү комитетының Татарстан Республикасы буенча Казан шәһәренең Яңа Савин районының тикшерү комитеты җитәкчесе, юстиция полковнигы. Ильясова Рузилә Раил кызы, Татарстан Республикасы Балташ район башкарма комитетының архив бүлеге җитәкчесе. Алкин Руслан Разик улы, федераль казна идарәсенең Азнакай бүлекчәсе җитәкчесе. Гыйләҗетдинов Фәрит Фарук улы, Теләче районы ОАО аграрлык хуҗалыгы җитәкчесе. Галиев Уагиз Галимулла улы, Куныр урта мәктәбе директоры. Юсупов Айрат Якуб улы, Рослесинформ учреждениесенең Казан филиалы җитәкчесе. Ә хәзер Яршаллы шәһәреннән кайткан Хабибуллина Зарипова Раилә Гыйлметдин кызын бирегә чакырабыз. Классташлар, килгән кунаклар, хөрмәтле укучылар, барыгыз да шундый матур иттереп, залларны, зал тулган уже, залларны тутырып шушы очрашу кичәсенә килгәнегезгә зур рәхмәт. Шуннан да бер очрашу бер гомер дигәннәр, бер-беребезне күрешәбез, сөйләшәбез, яңадан яшьлек вакытларына кайткан кебек булып китте. Менә әйтләр инде мин Яршаллы шәһәрендә яшим, эшлим. Һәр вакыт сез кайсы яктан дип сораганда мин күкрәкне киереп, горурланып, мин Балташ якларыннан, мин Нәгәр авылыннан дип горурланып әйтәм. Беренчедән әйтәсем килә, безнең якта бик матур табигать. Бездә тау да бар, матур елгасы да бар. Шул ук
ортыш үсе, ортыш экология бойынша чиста жердегіне ұсатырған қуағу. Матур бұлынлары бар, жилек жемішлер өзі шикеугі де бар. Икіншіден, может, икіншіден де түгілдір. Ең мүхіме, ол біздің кішілер. Балташ яғында, Нәгәр яғында, шыннан да тырыш, ұңған, тәртіплі, соф тотар тілінде еші тұрған кішілер өселер. Аны көп кішілер иқтибар ете, Балташ яғынан деп әйтсең, ой, бігірек онда ұңған халық, онда тырыш халық деп бүтән шеттен келген кішілерді айтып кетелер. Шулай ук рәхмәтімні, зор рәхмәтімні әйтесім келе оқытушыларға. Ең бірінші біздің шундай күшлі оқытушылар екенін институтқа кіргенде сездім. Чөнки біз высший математиканы уже мектепте оқып бардық. Как раз Стеновый біздің факультатив етіп высший математика оқытқан. Шулай ук рус тілінде оқыған әрбір әсеріне қазірде біз сөйлеп бере аламыз деп ойлаймын. Шундай тарих фәннәре көңілді етіп ұзадыр еді. Әрбір оқытушы да, ойрым әйтмеймін, әрбір оқытушы да біздің өсішке, біздің алдағы уңышларға өзінің үлішін кіртті. Шыннан да бик зор рахмет сізге. Мектепті міне бүгін барап келдік. Шундай матур мектеп балаларға оқыр үшін, оқытушыларға эшләр үшін бүтін мөмкинлекләр тудырылған. Матур иттереп, түсініп, яшәргә, эшләргә. Шулай ук сәлемімді тапшырға тиеш ұста қалмасын. Фәния Гафиуловна, ол оқытушы да біздің бик қойтасы келгені, қойта алмады. Сәлемді тапшырға қошты. Менде 19 ел бойы мэрия системасында эшләдем. Бір уақытта да Нәгәр халқына, Нәгәрден шыққан қыз исеменә тапшырмадым. Шуны әйтсәк нәдән деп әйтте тапшырам. Шулай әйтәсем килә, безнең шоуда Балташ якташлар җәмгыяте эшләп килә. Без анда очрашабыз, Балташ ягыннан менә шулай читкә, Чаллы ягына китеп килгән якташлар белән очрашабыз. 3нче ел менә шундый матур кичә булды. Балташ район җитәкчеләре безне бик поддержать иттеләр. Шундый матур спектакль белән килеп, бөтен Балташ Чаллыда яшәүче Балташ кешеләргә очрашып, концерт карап, спектакль карап, матур итеп очрашып, бер-беребезне күреп, бер-беребез белән танышып, бер-беребез белән сөйләшеп, матур кичә уздырдык. Барыгызга да бик зур рәхмәт, исәнлек, саулык телим, киләчәктә шулай матур иттереп, шушы матур тормышларга сөенеп, балаларыбызны бу читкә киткән кешеләргә күбрәк кагыла инде. Шушы авылга алып кайтып, үзебезнең төп нигезләребезне күрсәтеп, ешрагып кайтып, аларны да өйрәтик, шушы авыл тормышын күрсеннәр, шушыдагы матур татар саф телен ишетеп үссеннәр. Исәнлек, саулык барыгызга, матур иттереп яшәргә язсын. Минем кичкенә генә бүләк мәктәпкә мин үзем бик сәяхәт итәргә яратам. Шуңа күрә төрле илләрне өйрәнергә шушы глобус кирәге чыгар дип уйлыйм. Шулай шушы чәчәкләрнең беренче оқытушы түгел, безнең класс җитәкчесе Рәмзия апага бирәсе килә. Kimler ister utun uşaktan Ey tuğan ya irkim sağladasın Sayıp bitersin bir tutun şaktan Ekkeden kendiniz kırlar yakabı Mirasıyı bulek iken ya Yalnızdır şaktan Döndük ali dağla Utun salıp tüçük bir şak Ekkeden kendiniz kırlar yakabı Mirasıyı bulek iken ya Yalnızdır şaktan Döndük ali dağla
yaşaydı davanım Turgaylarga nolum sözüm eli Sengirligim yırtıp havanım Ekkerenken nigiz turgan yağı Men asiyim bırak iten yok Yalnızlığın şakmet kali dalma Udun salıp kışık bir kışa Ekkerenken nigiz turgan yağı Men asiyim bırak iten yok Yalnızlığın şakmet kali dalma Udun salıp kışık bir kışa Yalnızlığın şakmet kali dalma Udun salıp kışık bir kışa Udun salıp kışık bir kışa Zuralar Davuldaşlar, kelgan qonaqlar, saboqdoshlar deb aytadigan bek zo'r bayram bugungi kunda bizning Indianagar maktabida chiqqanda farzandlarim endi aytasim kela, o'sha maktab turida da bek zo'r rahmat. Menda endi 86-yilda o'sha maktabga birinchi klassga kirgandan mana bugunga qadar kelish o'sha maktabda nechim deganda endi maktabni bitirganda o'qitishga kirdim. Ketganimda yo'q, 23 yil qarshimda ishlayman. Men narsalar bilasim kelar, albatta bunda bek ko'p maqtaylar maktabni, albatta maqtarliq nechim deganda men de g'ururlanib bering, qo'ya chaqirsalarda, qo'ya barsaqda, qo'ya aytishli bizda qo'ya kelib turtirma, Baranagardan chiqqan indilar turgan, indilar baribir shaxs zo'r, shuni aytirga rahat. Ikkinchi bir endi men o'sha albatta bizdan ulkan o'qituvchilar negiz solgandir deb aytaman. Endi bu kunda bizning endi dunyoga bora, endi olayg'ana tugul, ikkinchi endi bizning talablarda shunga qaramasdan bizning kollektiv kishli shunga aytasim kela bugungi kundagi bo'lgan kollektivga qo'shilay qara. Ular bo'lmasa, albatta bu o'qituvchilarga erishib bo'lmas edi. Albatta endi bek so'raqlar jarayon safarlar ishib deganda ben sizga oldindan aytmayman, primer keltirib aytdim. Mana meni muzikantim o'tira, shu bu meni muzikant, bugungi kunda Baltash maktabida ol muzika darsi o'qitam. Biz shundan so'ng barabir to'ylarga borgandan so'ng сөйләшәбез. Deganday maktab turmush turida ol men aytaydi, ular tajriba qiladi, ularning direktori jig'andan so'ng premierga keltiradi deydilarga. Mana nima ko'rsatasiz, nishlaysiz, nishlab bo'ladi, tag'an nishlay olasiz, tag'an narsa ishlaysiz deb qilib bizni so'ralardi. Mana menda bu premier, biroq Farisin so'zlari bizning maktabdagi turmush endi bo'lgan ekan. Bizning bir maktabda to'xtamaydi, ishlaydi har vaqtda, ishlaydi, har vaqtda endi bizning o'ng'ishlar shungadir. Rahmat kollektivga, direksiya. İbere bilen barağızlar. Партияга, коммунизмга тугрыклы. Пионер комсомол булырга әзерләнә. Пионер көрәш һәм хезмәт геройларына тигезләнә. Пионер һәлак булган көрәшчеләрнең истәлеген хөрмәт итә һәм туган илне саклаучылар сафына басарга әзерләнә. Пионер укуда, хезмәттә һәм спортта алдынгы. Пионер намуслы һәм тугрыклы иптәш, ул дөреслекне һәр вакыт кыю яклый. Пионер октябрятларның дусты һәм иптәше.
Pioner dünyadagi barliq pionerlarning ham bolalarning do'sti. Pioner Sovetlar Soyuzi, Kommunistlar partiyasi ishi uchun kurashga hazır bo'l. Biz har vaqt hazır. Biz har vaqt hazır. Biz har vaqt hazır. Mektep, o'qituvchi ham pioner harakati, pioner ishlari ayrılg'isiz birga o'rilib qolgan maktab ishchanligi. 1962-1985 yillar pioner tarixida tarixiy voqealarga boy bo'ladi. Revolyutsiyaning 50 yilligi, SSSR, Taysir sürüge, Lenin komsomoluna, Bütün Soyuz pioner uyushmasına 50 yil. Büyük Jimu'nun 30-40 yilligi, Vladimir Ilyich Lenin doğuğa 100 yil. Bu işlerinin barısına da mektepte Valentin Nikolayevna Tereshkova ismindeki pioner uyushması yetekçilik etti. Şuşu şenligi üçün mektepnin pioner uyushması 1967-73-85 yıllarda rayon Bılık Sıyım Komitetinin maqtav gramotlarına ие bo'ladi. Mektepte pioner vожатый bo'lib ishlagan 10 pedagogning ishi har qayda o'rnak bo'ladi. Pioner turmuşunda xizmat tarbiyasi beru zo'r o'rin olib turgan. Şu yıllarda pioner vожатыйларның pedagog xizmati bugun pioner uyushmasi, Drujina, Otryad albomlarında saqlanib qolgan. Hukumatimiz pionerlarning tirish xizmatin Orleonov, Anapa pioner lagerlarına putyovkalar bilan beylagan. 14 yaşı to'lgan pionerlar komsomol safına qabul etildi. Zaldagılarning ko'pchiligi komsomol saflarında tarbiyalanuvchilar, orasida maktab komsomol sekretarlari da bardir. Her buvanın yaşları vatan oldunda turgan zo'r ham muhim burishlarni hal etуде aktiv qatnashdi. Elimiz tarixina boy ishlikli yil yozmalar yozib qoldirdi. Мои номера телефонные разбросаны по городам. Заботится сердце, сердце волнуется, почтовый пакуется груз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. Колокол, дороги всех, кто молоды, нам карта побед вручена. Отчизне вдаль останутся рабочие славы станции, запомните их имена. Любовь, комсомол и весна. Это дружба моя, с ним так много дорог я прошел. Это память моя, это вера моя, комсомол, комсомол, комсомол. Его утреннего стяга жизни вам
учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, ты можешь на нас положиться. Путь пройдем сквозь шторм и дым, станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, буду вечно. С тобою мы объехали полсвета, но каждый раз тянуло нас домой. Поставь мою любимую кассету, давай передохнем перед игрой. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Спортқа мәхәббәтне мәктәптә физкультура укытучысы уята. Физкультура фәне укытучысының җаваплылыгы бик зур. Мәктәп тарихында 7 еллык мәктәпнең беренче физкультура укытучысы Гарипов Вилин Фаткылкадир улы. Һәм бүгенге көнгә кадәр яңадан 10 физкультура укытучысының хезмәте мәктәп тарихына теркәлеп куелган. Аларның күркәм нәтиҗәле эшләре һәркемне сокландыра. Büyük Vatan Soğuşu, soğuştan sonra yıllarının daha bir özünçəligi bulup, məktəblərdə fizkultura sport işine ixtibarının artığı şağılar. Şoğlu yarışları, mıltıqdan atı kibik şaralar, kalğız jirligində də, rayonda da yeş ötkərilər. Şoğlu yarışlarında bizning oquşlarımızın zor neticelerge erişuün slaytdağı maqtav qağazları rastlaydı. 1984-86 yıllarda məktəbnin malalar arasında uyuşqan basketbol komandası rayonda көп mərtəbə jingülər yavlaydı. Bu jigitlər mındamı? Basketbol komandası Nurғалиев Раифлар, Sabirjanov Rinat, Kalimollen Afifullallar yok mu? 2016-18 yılda mini futbol boyunca məktəb komandası birinci, ikinci orunlarını alır. 94 yıldan milli güreş bilen kızıksınışı okuşular için güreş seksiyası uyuşturulan жетекçileri Fasihov Niyaz, Sattarov Lenar, Nurғалиев İlfan. Milli güreş boyunca oluşlarımız 94 yıldan başlanır. Rayon koleminde birinci jingini Kabirov Razil yavlayı. 95-2000 yıllarda rayon koleminde okuşularımız 18 prizli orun aldılar. Gılmanov Fəniz, Şakirov Fayazlar Respublika beygilerinde katlaşa başlaydılar. 1999 yılda Şakirov Fayaz Respublika etabında milli güreş boyunca jingü yavlayı. 2015 yıllar arasında məktəb oquşuları 13 prizli orun alalar. Respublika koleminde jingüləri bilen Samiğullin Rədis tanıla başlaydı. 2015-20 yıllarda prizli orunlar 16. Zaytsev Timur, Kamalov Rəmif Respublika kolemindeki yarışlarda katlaşıp prizli orunlar alalar. Onlarının əli kiləşəgi ümitli. Bu güreşi boyunca 4 okuşumuz məktəb kısalarında sport masterlığına kandidat buldular. İslamova Gülnara, Kamalova Alina, Deminova İlsina, Davlatshina Firuzadir. Məktəb tarixində 2 boyun hokkeystlar tərbiyəli alğanmız ikən, demək işimiz nəticəli. 82-84 yıllarda rayonda jingü yavlanan hokkeyist yigitlərə almaşqa 97-14 yıllarda rayonda zona yarışlarında jingüge erişken yana boyun ülgürüp geldi.
Bu егетләребез безнең Шутай шугаларында 2008 елда Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре, спорт һәм туризм министры Бариев Марат Мансур улы призына үткәрелгән ярышларны башлап җибәрүчеләр булдылар. Мәктәпне тәмамлагач та бу егетләребез шугалакны үз иттеләр. Бүген дә алар Шутай авылы хоккей командасы составында уйныйлар һәм җиңүләр яулыйлар. Алкышлар белән менә шушы хоккеистларны бүген сәхнәгә күтәрәсебез килгән иде. Алар мондамы? Көчле алкышларыбыз аларга ишетелсен. Шушы урында Мәскәү белән Шутай Нәгәр арасы якын итеп, айга бер мәртәбә кайтып килә торган физкультура укытучыбыз Салихов Рафис Салих улын бирегә чакырабыз. Менә спорт. Сәлемсез ауылдашлар, яшьтәшләр, классташлар, сезне белә торгансыздыр инде, таныштырып тормыйм. Мин дә кайткалып йөрим. Әле кайсы сорый, китмәдеңме дип, кайсы әйтә. Тагы кайткан диләр. Шуңа күрә минем бердә кайткан юбилей бу, юбилейга очрашуларга күрәсе килгән иде. Мин бу мәктәптә укыдым, эшләдем. Хәзер күптән булмаганда да инде чагыштырып, шанып бетереп булмый. Без укыган вакытта менә инде барырга калды инде бер безнең укытучы әле сөйләшеп тордык. Шул кырдыру машинасын әйләндерәлек, сиратлашып теге моторда югая даже аны әйләндергән. Мәктәптә менә әле директор әйтеп китте инде, 2 мәртәбә кайнар ашаталар. Мәктәптә балаларга без укыган вакытта инде бер чиләк тырышлы чәйнәк инде. Аңар шул чәй эчәдерик, бер мәртәбә анда чәйләп кайталар. Көннең нинди булгана карамастан укыган вакытта. Мәктәптә эшләгән вакытта инде балаларга мин физкультура укыдым инде мәктәптә. Анда ул вакытта укыту чаралары бик юк иде. Спортзал юк иде. Проходта дәрес үткәрелде, физкультура дәресе. Зәрәкидә топ тибәдер инде, аны беләсездер. Кызларга баста балалар шулар истә. Кара тиргә батып, ярсып, анда инде икенчедән соң ул дәрестә алар нинди белем алырга мөмкиннәр иде балалар. Футболны аш шул инде. Менә шундый заманнар, шундый условияларда эшләдек. Менә хәзер инде спортзаллар, нинди мәктәп мин шушында кайтасы килә, шушы мәктәпне беренче күрдем. Менә шу елга үткән беренче сентябрь ачылыш кичәсенә күрдем дә мин мәйтәм Мәскәүдә сөйлим дигәндә. Күрсәтәм, күрсәтәм, шаңаш күрсәтәсем мәйтәм менә авылда шундый мәктәп европейский уровня дим. Бик хәзер условиялар әйбәт, шулай булса да балалар әз. Менә үткән ел керделәр, монда иш бала, Шутайда берәү, киләсе елга берәү дә кая кемдер әйтте. Менә бу яшьләргә инде задуматься надо. А то без яшьләргә авыл кими, на будущее күрсәткәндә. Яра сезне бөтенегезне юбилей көне белән тәбрик итәм. Менә мин тарихка кертеп калдырга тырышам инде. Бөтенесен шуңа күрә. Менә бүген утырабыз, менә тагын 10 ел үтсен әле, күрсез. Менә бу бик кадерле вакытлар икән булган икән дип әйтәсез. Вакыт үткәч. Менә бик зур күтә. Менә тарих фотографияларына карагач, музейларына карагач, үткән гомер шуңа кадәр менә сезне күргәч, әле үзеңнең укучыларны күргәч, шуңа кадәр гомер үткән икән дип
Яры, бик зур рәхмәт сезгә. Тазалык, шатлык, тынычлык. Бүргә ясын, бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Сугыштан соң мәктәпләрдә военруклар эшли башлый. Военный дело дәресләре укытыла. Автомат сүтеп җыюга игътибар нык бирелә. 1957 елдан бу фән 9-10 сыйныфларда башлангыч хәрби әзерлек буларак укытылса, 1981 елдан тормыш иминлеге дәресләре дип үзгәртелә. Укытучылардан укыту белән бергә гражданнар оборонасы, гадәттән ситуацияләрдән саклану чараларына өйрәтү дә тәләп ителә. Ожаган уеннары, парпоз, юнармия отрядлары эшчәнлеге аша укучыларда туган илне ярату, аны саклау хисләре тәрбияләнә. Фәнне үз итеп шул юнәлештә укырга керүчеләр, хәрби һөнәр сайлаучы укучыларыбыз да бар. Ә хәзер сезнең игътибарга мәктәпнең юнармия укучылары чыгышын тәкъдим итәбез. Укучылары 8-10-11 сыйныфларны тамамлаганда дәүләт имтиханнары тапшыра. Һәр чорда үзенә хас мәктәпне тамамлау турында документлар тапшырылып килгән. 2005 елга кадәр имтиханнарны билет системасы буенча биргән булсалар, хәзер башкача. Имтиханның яңа формасы укучыларның уйлау фикерләү сәләтендә, бәйләнешле язма текстлар өстендә эшләүне дә, тәкъдим ителгән фикерләрне үстерә барып, үз фантазиясын эшкә җигеп уйлый белү дәрәҗәсендә бәяләргә мөмкинлек бирә. Укучының тырыш хезмәте һәр чорда да игътибар үзәгендә булган. 1950-1960 елларда яхшы укучы балаларга куян, чәчәк бүләк иткәннәр. Укуда җәмәгать эшләрендә актив катнашкан сыйныфларны йөк машинасында Казан, Вятская Поляна шәһәрләренә экскурсияләргә алып барганнар. 1970 елларда похвальная грамота, медальләр тапшыру гамәлгә кергән.
Мәктәпне 1981 елдан урта мәктәп булганнан соң 37 ел эчендә 600 укучы тамамлый. Шулардан Россия Федерациясе Фән һәм Мәгариф министрлыгының алтын медалена лаек булучылар 16, 22-се көмеш, 14-те укудагы аерым казанышлары медальләре белән бүләкләнде. Укучыларыбыз арасында 2008 елдан 2019 елларда бердәм дәүләт имтиханнарын 80 һәм аннан югары балга тапшыручылар 35. Kim işindir min bik usal gibi. Usal bulmay kaya barasın. Kılıç şeyip karşı almay şehir. Saf köngülli avul balasın. Ok hıyallar düyüp şimadanğa. Ol gözlükni ilip burunğa. 16'da шығып кеткен едім. Тош қалаға студент боларға. Нешік юғалмаған шул yıllarda исің кетіп хайран қалырлы. Түспетті де, сүйемді де біздің ярылып ята еді ауыллы. Ни жәйі yok, ни қышы yok шында, таба алмадым емен қаланын. Нилер іздеп мұнда келгенмін де, нилер кетіп мұнда қалғанмын. Хайыр, әрбір бейтін көз яшьләр еді, түн отырып язған хатларының. Қайтып кетем,
ташкаланы ташлап, hiç bulmasa kötü gidermen. İske düşse jüler stüdyen çaklar, bir yılıysın, şaşıp gülersin. Ni telefon, ni tanış bir can yok, akşam bitse aşka ölesin. Ulmedik şul, uluşimiz tügel, şuna da biz aval balası. Tulaytırak, berengi ham ipi, moysuz şırlı stüdyen tabası. Bana birge yuğa ortak buldu, duyar duymaz ebber okıldı. Durmuş mektebi ol, tulaytırak, tiz nıgıttı, sıyak buanna. Hatırımda tramvay trolleybusunu ayıra almay yılap yürgen. 150 şakırım ara, baba yalğız. Nişik düzgen әне yüreği. Günü tünü yılı katlar yazdık. Hem tüplenip kaldık kalağa. Tabak tatu, üstü bütün hazır, okmay şıжlı kaynar tabada. Can tola aval. Bor bulmuşka avul direnligi salıngan. Her taraflı kişi avulnakı prezidentlar çığa avuldan. Rahmet. Мәктәп нинди генә үзгәрешләре кичермәсен, аның төп максаты укучыларның киләчәк язмышына уңай йогынты ясау. Алар тормышта үзләренә лаеклы урынны таба алсалар, укучы да, җәмгыятебез дә тотачак. Мәктәбебезне тамамлап чыгучы укучыларның язмышы безнең эшебезнең төп нәтиҗәсе. Мәктәпне тамамлагач, укучылар техникум, училище, институтларга юл тота. Кайберәүләре шәһәр тормышын сайлый, кайберәүләре үз туган төбәкләрендә калып, туган колхозларында үз бәхетләрен таба. 1941-45 елгы Бөек Ватан сугышы чорында тылда хезмәт куйган укучыларыбыз, авылдашларыбызның 164-не хезмәттәге батырлыгы өчен медале бирелгән. Чирәм җирләрне үзләштерүдә катнашкан өчен медале белән 5 кеше бүләкләнә. СССР халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәсе медале белән бүләкләнүчеләр 2. Татарстан атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре 12. Хөкүмәтебез орденнары белән бүләкләнүчеләр 6. Архив материаллары арасында Коммунизмга газетасының 1964 елгы ноябрь санына юлыгырга туры килде. Мәктәп директоры Наил Салихов анда түбәндәгеләрне язган. Мәктәпнең колхоз белән элемтәсе нык. Үз чиратында укучылар үзләренең туган колхозына булышалар. Урып җыю чорында терлекләрне кышлатуга хәзерлектә кышкы агрошараларны үткәрүдә үзләреннән зур өлеш кертәләр. Быел мәсәлән көз көне укучылар 8 гектар мәйданда бәрәң алдылар һәм башка күп эшләрдә катнаштылар. Колхоз правлениесе һәм Нәгәр авыл советы авыл мәктәпләре турында, яшь буынны тәрбияләү турында өзлексез кайгырталар. Мәктәп өчен яңа бина төзү белән беррәттән колхоз территориясендәге башка мәктәп биналарын төзекләндерүгә дә зур игътибар бирелә. Быел шулай Камзавод авыллары башлангыч мәктәпләре бинасына капиталь ремонт үткәрелде ди. Менә шуңа күрә безнең укучылар үзләренең туган колхозларын бик якын күрәләр. Киләчәктә колхоз производствосында эшләү дәрте белән укыйлар дип яза. Һәм шушы урында мәктәп директоры, беренче 7 еллык мәктәпнең директоры, география укытучысы, шул ук вакытта Влаксинның 50 еллыгы исемендәге колхоз рәисе булып эшләгән Наил Салихов бирегә чакырабыз.
Кайберләре белән. Әзген әйтеп әйтәсен. Мен оған шулай тұрып келейін. Қайсы 3 минуттай, қайсы 2 минуттай. Ну, 3 минуттан артық тұрмам енді. Мен бірінші деп айтам енді Нүнәгарның директоры болған кіші. Менға қадар мәктәпләр бар еді, башлангыч мәктәптә директор деп аталмыйдыр еді, мәктәп мүдире деп аталадыр еді. Мына 8-7 еллык мәктәп болғаш директор деп атала башлады. Нүнәгарның директор көргәне юк еді, ең бірінші мен директор болдым. Тағы нәрсе деп айтайын. Председательлер бар еді, директор жоқ еді. Юғары білімді кіші жоқ еді, ең бірінші мен юғары білімді кіші болдым Нүнәгарда. Бірде жоқ деп айтсам ялғыш бола. Менің біле 1 жылны оқ, Ғафиуллин Мансур юғары білім алған еді. Ол енді Нүнәгарда тұрмады. Әлмәт яқларында, Бөгілме яқларында тұрды. Марсел ол тұрда шығыш жасап айтты. Ол нефтяникта, геологта, ол Бөгілмеде, Татарстанда ғана түгел, Куба Республикасында да 2 ел ішлеп, нефт шығару бойынша да, геология бойынша да ескерткіш зор нәтижелерге ерішіп қайтқан кіші. Мына жолай айтып, Нүнәгарда 2 юғары білім кіші болдық. 56 ел наннан соң жоғары білім алған кішілер көп енді. Мына жолай айтып, тағы екінші нәрсе, Нүнәгарға мәктәп директор болып келгәч, Нүнәгарда қайбір кішілердің сөйләшә тұрған ғадәтлері бар енді. Нешләп ол кішкене ауылдан келген малай, зор ауыл малайлары белән жетекшілік етәбезләр деп әйттілер. Нешләтәсен енді келдік, кішкене ауыл, зор ауыл деп сұрап тұрмадылар мен. Меннен сонда кішкене ауыл ішләді, ауыллап қоймайлар директорына мен 16 ел ішләдім. Меннен соң Махмуд Бараевич 19 ел ішләді. Пускарныкие менің шекілді кішкене ауыл малайы. Шуны айтырға керек, Махмуд нендей дәрәжелерге ерішкен, нешін ішләуі турында сөйләділер. Мен сөйләп тұрмын. Ескерткіш зор тырышлықлар біле 19 ел ішләді. Шушы жігітні отын ташып, урман тисіп, мәктәпке ябып, зор ғазияптар білен газ артынан еріп, директор болып, газ кіргәш ішіннен алдылар. Мына біздің елде шулай айталар бекенде. Шул өзінің қойған қызметлерінің нәтижесі татый алмады деп айтам. Мәктәп қызды деп айталар, енді мен қызбадым. Колхоз белән сөйләштек тә, мына кирпичтән мәктәп төздек, Шылтай картларын җыеп, Шылтайлар каменщиклар, Нүнәгарлар плотниклар. Мына Шылтай картлары пенсионер картларга шушындый мәктәпнең стенасын саласыз дип задача куйды. Действительно, пенсияга чыккан картларына рәсемдә дә күрсәттеләр, шул мәктәпне төзделәр. Картлар гына төзмәде, укучылар да төзде, колхозчылар да түзді. Мен шул кадәр рәхмәт әйтәм Нүнәгарның, Шылтайның ата-аналарына. Нүнәгарга күчкәннән соң Нүнәгар мәктәбе ялангач җирдә утырадыр, бер нәрсәсе юк иде аның. 3 мәртәбә бакчагына ясадык укучылар белән бергә җәй көне. Аннан соң менә шул мәктәпнең фундаментларын эшләүдә, башкаларын эшләүдә укучылар катнашты. Шул кадәр рәхмәт. Bir ата-ана тавышыннан тавыш чыкмады. Малайларны, балаларны эшләтәсез, газып торасыз дип. Bir укучы отказ бирмәде. Эшкә чакырып килгәндә килдек. Менә шушындый эш белән, менә шулай итеп мәктәпне башкардык. Колхозларның чагында идаралары юк иде. Идара дип әйтәбез инде йортлары нарат бирә торган. Кайсы колхозны алсаң да элекеге байларны сөргөнгә сөреп, шуларның йортларында контор ясап утыралар иде. Менә колхозның конторы да юк иде әле.
Шулай болуға қарамастан, Рим Ибрагимович белән без бик килешеп эшләдек. Ул килешергә кала, шуннан да инде бер яхшы сүз җитә дип әйтәм. Мин авырып санаториягә киткән идем. Тормыш иптәшем инде диде, авылга кайтарып киттем. Мин кайтканда, элек шулай инде Шәмәрдәнгә килеп торган идем. Поезд белән кайтабыз, ат белән килеп алалар. Әтика колхоз председателе безнең арада, мин шуңа шалтыраттым, Шәмәрдәнгә фәлән сәгатьтә төшәм, ат җибәрдек. Мин кайттым, мин кайткач әти әйтә, Нинагәргә бер яшь егет куйганнар ди. Синең кайтканыңны ишеткән ди. Мин ат җибәрәм, кая кайта ул, хатта кайта ул дип әйтә ди. Мин әйтәм, уйлап куйдым, мин кирәк икән моңлар дип. Менә шулай иттереп мин килеп, бик әйбәтләп, бик бусланып, эшләп миңа мәктәпне төзергә рөхсәт бирде. Мине борчыма диде. Ничек булдыра аласың үзең шулай эшлә? Нәрсә кирәк, кайчан кирәк? Bütünüsün bir işlerden dedi. Менә шулай эшләдем, мәктәп төзелде. Булса, иннан 64 елында ачтык инде мәктәпне дип әйтәм. Менә нәгәрдә мәктәп турында алда әйткәннәргә берничә генә үзгәреш кертәсем килә. Мәчет дип күрсәттеләр. Картинада күргәнсездер. Мәчет зданиесе нәгәрнең дип. Ул мәчет зданиесе түгел, безнең мәктәпкә хезмәт дәресе өчен мастерская итеп салган здание. Ул кайчандыр мәчет булган. Менә 28 елда яңган, мәчет тә яңган. Шуның калдыкларыннан Шибия сарайлары елек колхозда, Шибиялары төзгәннәр дә шунда мәктәптән ярак түгел. Ал кирәк булса диделәр дә, шуны алып, шул йортны мин салдырдым. Колхозчыларның күненә эштән көтүләп. Менә шул мастерской булып хезмәт итте. Ул мәчет булып түгел дип әйтәм. Аннан соң юкка чыкты инде беләсез дип әйтәм. Менә элек дип әйтәләр, бүген мәктәптә дә әйттеләр. Хәзер хай яман уктырга элеке шикелле түгел инде диләр. Әмма җайлы ел. Укытучыларга шул кадәр җайлы 11 зарплатага эшләделәр. Кайда эшлисәр менә 11 зарплатага? Бер җирдә дә юк. Монсы икенчесе, һәрбер укытучыга төнне дә эшләтәдер. Икенче дәрес үткәрергә планнар төзисең, күргәзмәләр ясыйсың. Менә шулай итеп балаларга яхшы белем бирергә тырышасың ди. Моның сәбәпләре күп. Нәгәргә килгәч, Шутайдан укытучылар килделәр. Бер укытучыга да Шутайга кайтып бирергә рөхсәт итмәдек. Чөнки кич белән мәктәпкә килеп, планнар төзеп, менә шушындый нәрсәләрне эшләргә мәҗбүр иттек дип әйтәм. Менә шуның өстәвенә агитация эше искиткеч күп тапшырылды. Шушындый эшләр һәм башкалар мәктәп менә шулай булды. Киттек мәктәптән. Мәктәптән китүнең сәбәбе шул. Мин специалист түгел. 16 ел мәктәп директоры булып эшләгәч, бөтен укучыларны укытып чыгаргансың. Хәзер шулар колхозчылар, син колхозчылар белән эшләргә беләсең. Менә эшлисең колхозда аласың дип әйттеләр. Уйдылар шулай иттереп. Райком куймады инде. Халык сайлап куйды. Шулай сайлыйлар инде бездә. Менә шулай булса да мәктәптән аерылмадым. Нәрсә эшләдек дигән вакытта, иң беренче чиратта комзаводлар Пышмарага йөреп укыйлар. Интернат салып, комзаводларны Нәгәр мәктәбендә укый торган иттердем. Интернат салу бер нәрсә. Салгач интернатта тәрбияче дә кирәк, техничка да кирәк, башкасы да кирәк. Район әйтеп тора, бернинди штатта бирмибез, ник саласың дип. Бирмәсәгез колхоздан төлем штатына, но комзавод укучыларын Пышмара мәктәбенә йөртмим мин дидем. Менә шулай әйтеп комзавод укучылары да, хәтта Шутайның 5нче класс укучыларын да шушы интернатта йөрттек дип әйтәм инде бераз. Яңадан барыбер мәктәпкә кагылган бөтен җирдә детсадлар бар.
Bir жерде de колхоздың бригадасында детсад yok. Şultay колхозчыларын iştep bizde детсад yok deyip etkеш, Şultayda da 25 balalık детсад saldırdım. Mında tağı şunday вопрос koydular. Mınlar iştat berip Bolmer rayonundan deyip. Колхоз töler deydim. Bir-iki ay töler etmeken, taptım iştatın barı-bir berdiler. Әлі яшы Şultayda детсад deyip aydı. Бұл saldırgan детсад bitti конечно. Mına Şuştay bitirip mektepten muğalmadım deyip aytar. Mektepten başta bitirip bulmadı okuyucularını başkalarını. Bu narsa deyip aytı. Kıspasılar yapmış baş kıspartamit. Mına kolxozda işley başlagaç, ben işley başlaganda kolxozdun 997 mügizli iritirligi var ya. 8-7 süt satadırıyık. 4 at bileşip yağı taşıyları ya, 2 Şultay'dan, 2 Nöger'den. Mana 997 baş mügizleri tirlikli yavatırgan pazarlar, bütünüsü de eski tirlik basır etirgan tügün bunu tirlikçiler başkalar bileler. 2300 mügizleri tirlik sidiriş lavzarlar tüzdük. Bu avzarlarda her birisi Nöger'nin de bakışa başındayı, ikinci yerge köşiremişlendi. Şultay'ın bugünkü kluburnundayı firmaları, olar çıkarıp tüzüldü. Mana kim işledi bunu? Mana şu mektepni tamamlagan okuyucular, şu okuyucularını okutkan kolxozchilar, şunun kadar zor tüzülüşlerini alıp baruda özlerinin kişilerini kızganmadılar, şunun kadar tüzülüşler tüzüldü. Bunu ben söylemesem de görüp duralar, bilip duralar, eşik ekanligin. Mana mexanizatörler var. Şoförler, kombaynirler, traktörçüler, kış günü bit şoförler kappa tümünde oturtup, ilerinde su yıldıp pavzalar. Kıskartıp etkende bütün mexanizatörlerga жылы garaj buldurduk. Жылы garaj. Bunu bireler devlet tarafından garajlarını. Kızganışta karşı bizge vermediler. Bu garajlarını 100 baş sıyır avlarlarından tüzdürdüm. 200 başlık sıyır avlarını vermediler barbar. Buna şulay ettirip bütün mexanizasiya жылы garaj bilen təmin edildi. Bir narsa kaldı. Bu 100 başlık sıyır avlarları bilen maşinayı yavuk yırtamiz indi. Bunun tipa vayı var. Vermeyler. Kızganışka karşı o Приволжский rayonunun sельхозтехникасында işlemedi. Vildan degen isimli direktör sельхозтехниканın bir bargaç söyleşip oturağız, zarlandıydı, duydum. Bir yıldan pensiyaya gitem. Narsani ben aytam, ben de bir yıldan pensiyaya gitem. Zinahar ben aytam, şu zor avtogaraj soğurga yardım et. Kulağına kırmasa da. Söyleşe tırgaç ayttı. Gitem dedi. Söyleşe bile tırgan dedi. Birganını ola bile tırgan. Bilmeganını da ola bile tırgan. Kışını top, maşina bilen dedi, kilsinler dedi. Giremem dedi. Gafirinin Raşit'ini bilgeledim de kamazı var. Bana o, bunda bulmasa bilir. Şu ayttırıp Gafirinin Raşit şu şunday zor garajlı etti. Kamil Bildanovich, onun şuşlay söyleşi arkasında tipavay garajda saldık deyip aytım. Bir nersede solası kalmağı deyip aytırayım. Detsad salınmağını, onun fundamenti bilen ataşkanıyık. Mana şuşlayını men söylep bergani bitti tüzülüşler deyip, kızganışta karşı ular iskerip bitti. Mana hazır Kızıl Yol kolxozu Ferdinand Nurgayanovich şol kadar tevakkal rayonda birinchilerden bulup deyip aytırga kerak. 1000 baş sıyırını sıydıra turgan avzarını tüzüttü. Tüzüttü deyip aytırga bulayın deyip, etmegan bitire yaşagından. Televizordan da kurgansızdır. Prezident da kelip qaradı, başkalar da qaradı. Mana şu şunday aybat olsun deb aytadi. Bunday şu şunday zor işlerini başqaruda bir ermenni de yollamadık. Bir kişini de yollamadık.
Şutay'ın nünegarının, Gamzavut'un kalkışçılarının tıraş hizmeti bilen işlendiler. Bir, şunun üstevine kız günü 100 kişini, yaz kişini 60-70 kişini, Sabantoy aldığından 12 kişini, kollarına spravkalar tutturup Şabaşka'ya jiberedirik. Koytup jit almasınlar bilgen sınıfta telefondan telegramı vereler ya. Пожалуйста, sabır etiniz, işletmeliğine kalamız deyip. Mine kurasın, şuşunday tırış kişiler bilen işlerge turu keldi deyip aytar. Kalkuzdalar şuşunday agronday işlerini işlediler. Başkalarda da şuşunday işlerini işlediler. Mine bu hazırga kurgan mektepte de kalkuz kişi bile saldık. 664 mınga çıktı ol. Mine de kalkuzçılar işledi, okuyucular da işledi. Özleri bile tananlardan oldular. 83. yılını başladık da 84. yılının aprelinde topşırdık. Bir yıl içinde şu mektep düzüldü. Onun sitaksiz etip Şutay'dan Safiyül'ün ahadını koydum. Kalkuz içinde bir yıllık kursta okutup koytanğan en Kozan'da Orşap Enkası tızlamda injinir 98 degeç. Buna sizge injinir deyip ahadını verdim, ahad tızdirdi. Bunu tozu bile tanırsızlar. Şuşa kirpiş yurttan, birinci kirpişin Şutay'dan Nurlu Halk degan kişi saldı deyip rayon ensiklopediyasına yazdılar. Nurlu Halk indi ol gadil, şuşunday akıllı, aybet kişi. Şunlar saldırganlardır deyip aytam, mana şuşlay salgaç, şuşu mektep, uңaşlığına işley, aybet gine qora. Şutay'dan 25'er kişi kelip işledi, Nünegar'dan 100'er kişi, Gamzavut'tan 10'ar kişi, mana şuşlay bir şey içinde bu mektep düzüldü, çocuk sağlıkçılar kişiler. Mana şuşlay, gökten çıkan tugel, şunday yakşı remont yasadılar, ana kimler katnaşkan işlegen bildigiz, şunday milyonlar tutup, bunu kalkız rayonda bitir almaydır ya, remontlıydı almaydır ya. Mına bu kulübünü qaraqısqadır nendi kulüb, bunu da devlet remontlattı. Men şu kulübünün председатель bulğaç işini işlettim. İşi yok idi. Oturdu bitiralar betkişini, saqnani 2 qat ettirmezsen bir almaylar sikereler, tağışı çığa dep aytır. Şu şunlar 3 qatlı yasadık mı 2 qatlı, hatırlamayım. Mağara Kultura Ministrliği klubda tüzüde qatnaşkan için deyip gramata berdi. 2 yerden mektep tüzüttüm, Mağarif Ministrliğinden bir qağazda bulmadı. Klasta okuğanda endi menga Mikhail Ivanoviç Kalinin'in podpisi bilen medal bergenler, medal bilen böleklendim. Şulay bulgaç tegi bölek işin ettim, bulay aytam ettim. Bir vakit Orşa rayonuna kuşkaç bizim mektep donga koyuldu. Orşa rayonuna Şaripov degen zafrana koydular. Etner rayonunun zafranası yok, Orşa rayonunun zafranası buldu. Nerse oylamandır o? Orşa rayonundan bizim mektepke kuşkunu inspektorlarını alıp gelip mektepni tekşirdi. Yakşı deyip toptu mektepti. Okuşular yakşı edi. Okuşular yakşı bulgaç mektep yakşı bula. Bu teneffüs vakitlarında zırlap jibereler oynap. Bütün Baltaş rayonundan jıyılgan direktorlarını jıyıp kursat dertegisin şok katıp gittiler. İşirler kerak bütündü. Musa Jalil de aytkan bir, özünün bir jırlarım deganında. Benim ömürüm mımlı bir jır idi, ölümümde yoğmurar jır bulup deyip. Bana jır şuşunday aybet narsa ol deyip aytam. İkinci yılda mekteplerini tokşular, yolma yılga hazırlaylar. Yolma yılga hazırlaganda Kadir Şindigal Zafranay Zahid ol keldi komisiya bilen. Bütün rayonda yürüp çıkkanlar, 3 rayonda hatta Orşa, Baltaş rayonlarında ol. Nünegar mektebine birinci orunda verdiler. Nünegar mektebine birinci orunda verdiler de mektep direktörü Salihov'da, Kalmus predседателі Zvarekov'da, Ağız Saviti Muldagaleyeva'na
Бүләкләргә ди. Лары тоқтан Мулла Галиева да бүләк алды. Мен башыларым жерде бирге бүләкне эзлеп алган сине. Мен отказаннар исемне бергән җибәргәннәр дә халык мәгърифәт иштеге булмаган кеше отказаннар биреп булмый. Bir кайтарганнар шунда керек булмагач бирмәгәннәр бит халык мәгърифәтенә шугыл дип әйтә. Ну, балкашка мишкәш бирделәр. Халык мәгърифәт иштегезне шугыл кайда бирделәр? Колхозчыларның гомуми җыелышында начальник управления булып эшләүче Фәиз ханым китереп бирде. Миңа тапканда әйтте, Ной Салихович онытмады иде. Кайда биргәнне, кем биргәнне, что бизендә тотты иде. Бик аптырап калдым инде мин әйтәм, бабам ди. Йолдызда булсын тагын тоттай иде. Бу шуның өчен әйтте инде. Начальник управления колхозлар белән җитәкчелек итә. Колхозчылар җыелышы Мен енді берді, тақтыққа жүстіндірдім, мәктәпкә біліп меңа билау берділер деп мақтарым беріп болны бейді. Айтмадым, нәлеттәді де таққанымда yok. Біліп, солай. Мұнда келіп, мұна бек көп әйбәт шығышылар жасадылар, әйбәт әзірленгенler. Барығызға да біз зор рахмет, еттілерді тыңдаған үшін таза болыңыз, ауыртмаңыз, ойлаған ойларыңыз тұрмыш жатырған болсын, тілеген тілеклеріңіз тұрмыш башсын, келешекте де мектептің доны болмасын, оқушыларын әйбәт оқытыңыз, іштен сәлет ашуланмаңыз, көңілді тек мына көңілдей яшарға насip болсын. Шурында бұл күнді қызыл ел көмек қожалығын жетеклеуші Хайрулли Фердинанд Нұрғаямовын белге шақырамыз. Başlağalı, indi hayırlı kişiye ite, ayda bir benim haytes sözlerini aytып bazdı buğay. Olu ihtiramga bulgan uqtuşularımız, Nüregar Mektebin türlü yıllarda tamamlagan uquşular, klastaşların, Nüregar şehirliğinden kelgen, şuşu tantanağa kelgen, şuşu beyreme kelgen qonaqlarımız, Benim aytası kile bu mektepten %10 yıllığın iske alıp uyuşturgan mektep kollektifine şın köngülümden rahmetimni şul maqtadılar indi bunda mektepte maqtasında stoyt uqtuşlarını özümden kalgan bir mezgildagi dersine aytası kile. Bek zor rahmet Noyla Bey Fasihov iski Yama mektep yurtları iski mektep traktör okuttu. Bek qatıttığınlağız gerek olur dedi. Nurfiya Marsı'nın ayda mektepte ok negizini salganlar iken dedi. Artık akademik tamamladım edi. Şu kolxozda 16. yıl işiminde mektepte traktör dersi var ya. Fakat onu bitirdiler. Mına bir yıl onu bastan abid ettik. Şu traktör dersinde Sultan Abid bir yıl okuturga çıktı da Zereki boyunda qorda batıp kaldı traktör. Sultan abi gitti, salarkısı bitti mi kendimiz yok. İskirası bitken, ol Kalimullin Abdullah abinin traktörü Kazakistan. İskirası bitken, onda vardır indi, kütüp durgan çaplar var ya. Mine bastan abi gittik, bu yıl şuşu agra dersini de beklemeydi, avul hocalığı beyli. İndi benim avul hocalığı bulgaç mine Özümden kol astında 150 kişi işley. Onlar bütün şu mektepte işlep çıkkanlar, okup çıkkanlar.
Олардың менә эшләрен Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич килде 11 февраль көнне бик ошатып китте. Оларга рәхмәт. Олар менә шушы мәктәптә тәрбияләнеп үскән. Инде мин дә шушы бәйрәмгә бүләксез килмәдем. Айдар 50 меңлек сертификат шушы классны кулландыру өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Firyan Noy bik zor rəhmət əngəlisə Firyan Noy hər vaxtda məktəbli usul arasında manadasında da yer yerdəmindən daşınan bik zor rəhmət Firyan Noy sizə həm sizin kollektivə. Burangı Grek filosofi Geraklit barısı da oğup tura, barısı da özgerip tura degen. Zaman özgergen sayın mektep turmuşida, okuşlar da, okutuşlar da özgeriş kişinin. Mektep tarihinde özlerinden zor ülüş kırtken direktorlar, onların orunbasarlarının hizmeti beyler bitirgisiz. Mektep jitekçileri uzara birdim, kilişip işlegendegine oңuşlarga erişip olar. Bizim mektepte naq şunday jitekçiler işlegendeyindi. Onların maksadı aşık, okutuşlar kollektivi bilen birden komanda bulup, bilim jıyılması bilen kurallandırılgan, icadi fikirli bilgen, inisiativa kurseti alışı, standart bulmagan çeşitler tobarga siletli bulgan şahıs terbiyeli. Hürmetli okutuşlarımız, özünüzün ömür yolunuzunu gözden geçirseniz, siz tutaş kirinkilikte yaşayansınız. İşlegensiz. Siz güçlü ruhlu, sabır kişiler. Okutuşlarımız, aldığı tırmışımızda ak günlerden cançılısı alır. Sizge uzak yaşarga yazsın. Ak çiçekler gibi, ak bular. Saf kungullu bulup kalırız. Hürmet taşınızını aşı jiller üzmesin.
Bugün yaş okutuşlar көп, олы яшьтәгеләре дә байтак. Күпләр инде мәрхүмәләр. Әмма алар халык күңелендә мәңгелек булып калдылар. Siz yaşayan şırlar cansız şakir, bastıydı talih başına. Гадил яшәү дигән сүзен өндәү, җавап эзли бүген барысына дип, аларга 21-нче гасырда аваз салып эндәшәсе килә. Мәктәбебез хезмәткәрләребезнең урыннары, оҗмахта булсын, авыр туфраклары җиңел булса иде. Бүгенге чарада сөйләгән сүзләр аларның рухларына дуга булып ирешсен иде. Хәзер сәхнәгә безнең Шипия зонасында директор булып эшләүче Пыжмара төп мәктәбе директоры һәм Кунар урта мәктәбе директорларын сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез, Раниф Рифатович һәм Вагыз Галимулович. Исәнмесез, хөрмәтле укучыларыбыз, безнең укытканнары һәм инде бездән соң сөйләүчеләр. Менә буларны караганнан соң чыннан да әзгенә авыррак та булып китте. Аларның рухлары шат булсын. Авыр туфраклары җиңел булсын. Инде без Нагар мәктәбе коллективы белән чын күңелдән горурланабыз. Менә мин бер ничә генә сүз дип китәм. 70-нче еллардан соң 64-нче елда сигезлек мәктәп ачылган бит инде. 70-нче еллардан соң республикада Казанда бер генә физик математика мәктәбе бар. 131-нче физик математика школа дип. Менә Нагар мәктәбе электәннән республикада авыл мәктәпләре арасында инде физика математика мәктәбе дип. Теге бүтән фәннәр теге үпкәләмәсен. Безгә рус телендә бик көчле бирләрне розафалар Ханьяпалар татар телләрен һәм башкасы башка укучылар инде физика математика мәктәбе буларак танылды республикада. Аның укучылары шул физмат мәктәбе укучылары белән беренче, икенче урыннарны бүлештеләр. Даже беренче урыннарны алалар. Менә Әнис Фуадович кайтып китте бит инде, Мансур абилар. Һәм менә шу матур традиция дәвам итә. Хәзерге коллектив бөтен фәннәр буенча шулай югары үрләргә ирешәләр инде.
Onlar da indi oldan işlerinde olmuşlar. Men indi mana zalda o'tirishlarni, o'zimning klassdoshlarimni, Mr. Parallel klassda edimdi. Shu maktabda tamomlagan edim. Men suyunam shu Unagar maktabini tamomlaganim. Ular endi bizga tüplü bilim, terbiye berib, mana biz motorgina aytib, turmushda o'z o'rinlarimizni topib, motorgina ishladik. Mening aytasi kelgan bir fikrim bor. 110 yillik maktab tarixi. Ko'rsatdilar. Bütün tarmoqlar bo'yicha endi ko'pmi o'tkazilgan ismlar, zasurlar. 110 yil maktab ishlash davrida nega bizning loyiqli o'qituvchilar bo'lsa-da, nik bir zasurni o'shitib chiqsin. Mana ular maktabidan. Mana o'qituvchiga baya yetib bitmay tashlar. Ustagilar tarafidan, ustagi yetakchilar tarafidan bu bir deybat ko'rinish tugul. Mana o'qib bitirlik tugul ismligi va yo'q. Mana siz qizg'anishgan ishni ham endi maktab mana degan shahar maktabida da bunday maktab yo'q. Qarangizlar. Mana bütün şartlar var. İşten savaşlarga yazsın. Lakin mana aytilib ketildi. Kelasi yilga bir bola kirmay voy, shov kirdi deymi? Men odamlar yurishida hamon aytaman hozir. Bir necha yil endi. Bütün bolada uyda yota olmaydi, yil yota olmaydi. Har yurtdan bir bola bo'lsa qolsin, mana ilk tartibda. Dipshik molayim bo'l, ili boshqasimi qolsin, davay shulay ishlaylik. Meni so'nga qoldi. So'nga qoldi. Lakin hali ona bular obat qo'ytariga avulda rahatlanib yashayaptilar. Eng rahat turmush avulda. Mana bizga kelajakda shu to'g'rida o'ylar kerak. Avullar bitmasin edi. Maktablar haykal bo'lib qolmasin. Haykal bo'lib o'tirish maktablar bor. Respublika avullarida уже. Mana men tag'in uzoqqa ketayin endi. No, jonim og'ritganga. Rossiya o'rtasida, Rus orasida o'tirishi, nega zo'r tatar avullari, Penza o'tkazida o'rtalasa, Shuvarstonda, Shag'irdan, Samarada G'aliy avullari bor. Falashaning kuchlari bor. Jidishar maktab masjidlari bor bir avulda, Shag'irtonda. 2 maktab. Bularda kolxozlar yo'q. Kolxoz ko'pdan bitgan. Albizlar nega kolxozlar yashaydi? Shulay bo'la qo'ramasan, o'z ishlarini bo'ldirib, nechki deb motor etib buni yashaydi. Shunday kolxoz var indi. Ish o'rinlari bo'lganda, kimlardir o'z ishlarini bo'ldirsinlar. Bütün imkoniyatlar bor. Davlat tomonidan programmalar bor. Ittashlar uyanaylik. Shu turda o'ylaylik. Faqat maktab barasida deylar bilan bizning endi uylashga oldik deb direktorlar ko'pisi kelib bitdi. Sizni Pujmana maktabiga beramiz. Hurmatli nagarchilar, çok zor rahmet, şunday iştelikli beyramga chaqirganingiz uchun chindan da ilhomlanib, ixloslanib o'tirdik. Bir iştelikli uchrashuv azarlaganlar, bir zor rahmet Unagar o'rta maktabine. Biz endi chindan da ixlosdan da Pujmana bilim maktabi kollektiv hisobidan o'zimizning kurslarimizni Unagarlarni shunday yubiley bilan qutlaymiz. Ne uchun Unagarlarni deb aytam? Maktab bayrami endi avul bayrami. Maktab bo'lmasa endi Avul halkı mektep bilen beyler oluştu yaşayındı. Barınıza da selametlik, matur turmuşlar, ihlas kumuldan beyramlasın. Rahmet size. Sizge takdim edilen durgan kiyimler, texnologiya dersinde kuşlarına, uz kolları bilen buldurulgan mucizalar kolleksiyası. Yetakçisi, okutuşusu Şamsıddinova Alsu Rinat kızı.
Kullanılgan Mehta, James'da bundan tükengen kiyimlerge eşit tutmalısın. Технология дип атала шушы фәннәр укытыла башлый. Укучылар бу чакларда авыл хуҗалыгы һөнәрләрен, йорт эшләрен үзләштерәләр, бакчачылык серләренә төшенәләр, малайлар машина трактор йөртергә, кызлар терлекчелек нигезләре, тигүче һөнәренә өйрәнеп, таныклыклар алып чыгалар. Колхоз кырларында производство бригадалары төзелә һәм 80-90 елларда дәресләрдә соң укучылар өчен җәмгыятькә файдалы хезмәт оештыралар. Алар толдан кәрзиннәр, үрәләр, эш бияләйләре тегәләр, мехтер киләр. Бу эшне оештыруда технология укытучысы Гилязов Фарук абыйның хезмәте бик зур. Алкышлыйк әле без аның хезмәтләрен. 2000 елда технологияда олимпиадалар үткәрелә башлый. Ахмед Ханова Гөлсимә Дәминовна, Калимуллин Ранил Нурисламовна, Шәмстинова Асу, Ринат кызларының укучылары район олимпиадаларында катнашып, 45 призлы урын алалар. Республика олимпиадаларында һәм төрле бәйгеләрдә катнашып, зур җиңүләргә ирешәләр. Хәзер сәхнәгә мәктәптә укыганда терлекче һөнәрен үзләштереп, таныклык алган Давлетшина Нурзалия чакырабыз.
Оқушыларға сәнгать тәрбиесі, рәсім, музыка дәрістерінде берілген. Бұл фәннәрні мәктәп тарихында махсус білімлі оқытушылар оқытмай. Рәсім дәрістерін 2000 елдан махсус юғары білімлі оқытушы Гимадиев Рамил оқыты. Оқушыларның дәрістен тыш вақытларын файдалы өткеру мақсатынан 1997 елдан бию драма түгәрәкләре оештырыла. Ашрапова Әлмира җитәкләгән драма коллективы районда үткәрелгән спектакль бәйгеләрендә зор уңышлар яулый. Оқытушылар коллективында район бәйгеләрендә катнашып, язылмаган законнар, чулпан, тормыш спектакльләре белән җиңүләр яулый. 2011 елда мәктәпнең Веснушки бию төркемен Шамсетдинова Алсу Ринат кызы җитәкли. Берсеннән-берсе матур эштәлекле биюләре белән төркем зур җиңүләр яулый. Район, зона, регионара, республика бәйгеләрендә аларга тиңнәр табылмый. Бүген 7 буын укучылар бию серләренә төшенде. 2005 елда 5 ел эзләнүләрдән соң укучылар спонсорлар тырышлыгы ярдәме белән әйдәп баручы укытучы Калимуллина Дания Закирҗан кызы тырышлыгы белән беренче татар профессионал режиссер хатын-кыз Кәшифә Тумашева Җамалетдин исемендәге музей ачылды. Ул Татарстан мәктәп музейлары исемлегенә кертелде. Ә хәзер сезнең игътибарга мәктәпне төрле елларда тәмамлаган Веснушки бию төркемендә биеп йөргән укучылардан торган бию тәкъдим итәбез. Thank you.
Әйе, заманалар үзгәрде. 20-нче гасыр уртасыннан кешелек мәгълүматлы чорга кирде. 1985 елга информатика курсы 15 елга үзгәрсез кала. Акрынлап компьютерсыз информатика укыту компьютерлыга күчә. Безнең мәктәптә беренче булып информатиканы Алкин Разет Рияз улы укыта башлый. Соңыннан аның эшен укучылары дәвам итә. Тикшеренүгә һәм фәнни хезмәткә кызыксынулары, белемгә омтылу һәм иҗади эзләнүләргә бөтен тормышларын биргән укучыларыбыз да бар. Галимҗанов Әнис Фауат улы, галим, физика, математика фәннәре кандидаты, компьютерны татарчалаштыру өстендә эшләүче. Ашрапов Айдар Җавид улы, Казан шәһәренең Глобус үзәгендә робототехника буенча өстәмә белем бирү педагогы. Бүген көндә робототехника буенча үз мәктәбен булдырган укучыбыз. Ә хәзер сәхнәгә Ашрапов Айдар Җавид улын чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле юлдашлар, кадерле укытучыларыбыз, кунаклар. Сезне һәрберегезне бу бәйрәм белән котлыйм. Мин үзем 2006 елны бетердем мәктәпне. Үзем турында сөйләп китәсе килә, мин сайладым информатиканы, программирование. Һәм шул сайлау өчен рәхмәтле әйтәм мин Тәлгат абыйга, Равзит абыйга. Алар безнең беренче компьютер, беренче программирование рәсем ясар өчен бик зур гына программа язырга кирәк иде. Хәзерге вакытта кичкенә генә телефонда бу программаны эшләргә була. Заманнар үсә, 21-нче гасыр ул цифровизация ватыла инде безнең. Шуның өчен хәзерге вакытта бик күп кирәк IT-специалистлар. Но мен шул өлкәдә эшлим, үземнең мәктәп, балаларны өйрәтәбез, шул программированиягә, робототехникага. Но хәзерге булачак студентлар әйтәсе килә, үзләренең булачак профессияларын сөйләсеннәр IT-технология буенча. Хәзерге вакытта 10-20 ел элек будущем ул кирәк булачак и зур уңышлар китерәчәк. Без рәхмәт сезгә, кадерле укытучыларыбыз. Bütün algan bilimler, навыклар sizin татарчасын unuttum. Sizin заслугагыз, хезмәтегез. Шуның өчен сезгә үзем исеменнән һәм дә үзебезнең классташлар исеменнән низкий поклон. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт Айдар. Әлбәттә, мәктәпнең эше җирле үзидарәдән башка бара алмый. Шушы урында җирле үзидарәнең безнең башлыгы Әхмәтханов Әлфред Захир улы чакырабыз. Ул да безнең мәктәп укучысы. Безнең белән бик тыгыз элемтәдә тора. Һәм без аның белән бик килешеп эшлибез. Хәерле кичләр, хөрмәтле авылдашлар, мөхтәрәм укытучылар, килгән кунаклар, нәшү килешеп эшләгәнгә иң ахырдан әйтергә сүз калмагас миңа Дәшәлем әйтергә мәктәпнең башыннан ахырына кадәр тарихын сөйләделәр, күрсәттеләр инде. Молодцы. Без укыган вакытта бик көчле укытучылар иде. Хәзерге вакытта да һәр заманның үзенең укытучысы инде. Менә мин бер генә эпизодны искә төшереп үтәс килә. Аясин айбар. Yani kalsa Algıra'da okuttı, Yamitli'de da okuttuydu. Ben Mandıyla balay. O da şunun kırışkan bir şeyge ile üzerine fəni kırtırgen. Daha Kur'an'da da sıra muhtatırına yürüdü. Kima vakitte bize birer kâri başlar, meseleşler, şebesen anağa kırıp oluyor. Kaç günü Üzüldüğü daha kıyıdan su alan. Ve Alışınca yatsına böyle gitti. Rab bir vağa dilke yakın girmişti. Bunu karın ayasına ayı. Bir favor tiyari nasıl? Ya şile basını tırayımız. İşin sizin de. O vakitlarında her birinde sağınıp iskalavlıydı. Bir kumullu vakitlar oldu. Şimdi böyle de şey betire gerek. Onda indi okutuşlarında bir maktadılar.
мәктәптә дә макталдылар, бик дөрес макталды. Әмма ләкин мәктәптә менә шундый обстановканы булдыру өчен нигә анда мәктәпнең җылылыгы да кирәк, тәмле ашавы да кирәк. Мин бигрәк тә искә алам элеккегә техник хезмәткәрләрне. Алар шиле пешерү утынды аркылы пешерелгән кисәп, ярып, аны мәктәпкә кертеп кия торганнары, аннан соң яга торганнары, без мәктәпкә килгәч инде, аны томалап, мәктәптә инде бернинди истә булмый торган иде. Чип-чиста идән була торган иде. Но кай вакытта без шук, шая малайлар инде, безнең класста бирәк тә шулай. Сыйда көнне Билнави әбизәтебез эләктереп, уйнаганда инде Илин Ләшәдә булса эшләгән күреп, теге агач мәктәптә беренче посьянында Кызылбышкыда әбизәтне сасыган пожарный сула торган иде, шул белән идән юдыра торган иде. Ул идән юып кайткач, кулдан аны исә белмәй ишеткәндер инде. Менә рәхмәт әйтәс ки, шул техник работникларга Sütne firmada çuval bile turganları, şey kaynata turganları, vizetini şey ezbine kiygen bulaları ya. Nu kiygen bulsa da biz anet temnek işe turgan idi gitti. Sizimle tüverler, buna kilişlerge bir zor rahmet. Yani şu zorak oldu indi kileşek telemler şunu işraşılarga, kirge her birge sizge kılaytare toza sağlık bilsin, dünyalar imin bulsun. Indi Məktəb oxucularına sabırlıq, tozalıq, işlərində zor olmuşlar. Mən ömrümün Şuşa yaşına gittim indi. Şuşa oğlunun patriotlu olğanımdır. Şuşa oğlundan bir yerə gitmədim. Armeniya Patriotkaşikardan tutulğan idim. Bu müskündə gidip başına xatım barıb gittim. No, mən hər vaxtda da Şuşa məktəb bilən qururlandım. Qururlanan, həm qururlanacaq. Rəhmət sizə iş duysunlar. Biz bugün məktəbimizin ütkənin barladık. Әйе, кеше үткәннәре белән яши. Ул аның хәтере. Кешелек тә үткәннәре белән яши. Ул аның тарихы. Вакыт кына түгел. Безнең үткәнебезгә, бүгенгебезгә, киләчәгебезгә хак бәяне бары вакыт кына бирә ала. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк. Безнең үткәнебез, тарихыбыз Кәшифә Томашева исемендәге мәктәп музеенда саклансын иде. Тукта вакыт сабыр ит бер минутка. Тукта вакыт, тукта ашыкмасы. Бер мизгелгә вакыт туктап тор. Әгәр туктап бер карасаң, күрер идең еллар узганын. Белер идең җирдә сезнең өчен иң кадерле еллар булганын. Без мәңгегә җиргә килмәгәнбез. Безнең барлык үзе бер вакыт. Бер-беребезнең Kadiribizini bilik, vakitlarını bulmayı tuktatıp.
kaderi. Demeniz avul kaderi. Yaşasın avul. Yaşasın mektep. Kasına şakalar, yazmışlar gülmez saçlar, çeşekte yeşilegen yeşilgül, sarılay kırmızın haraşına, çeşekte yeşilegen yeşilgül, sarılay kırmızın haraşına, sarılay kırmızın haraşına. Muhterem qonaqlarımız, mine indi bizning motor gına başlangan kişimiz bugün tamamlanıp kile. Kileşekte de biz şu kollektifimiz bilen Nögerunda Mektebi'nin yuvarlığın, kileşekte şu büyüklükte tutarız, usul yönelişinde işlerimiz hep sizin alında şandırıp kalabız. Rahmet kilüğünüz için, hava çıraşılar bizge sizin bilen nasip olsun. Büyük rahmet.
Менә инде безнең матур гына башланган кичәбез бүген тамамланып килә. Киләчәктә дә без шушы коллективыбыз белән Нягар урта мәктәбенең югарылыгын, киләчәктә шушы биеклектә барбыз, үсү юнәлешендә эшләрбез сезнең алда шандырып калабыз. Рәхмәт килүегез өчен, кабат очрашулар безгә сезнең белән насыйп булсын. Бик зур рәхмәт.